Казан сөйлей. Хәерле көн, хөрмәтле радио тыңлаучылар. 15 сәгать 10 минут. Сез Татарстан радиосының шимбә тапшыруларын тыңлыйсыз. Әдәби программабызны башлыйбыз. Күренекле язучы, галим һәм җәмәгать эшлеклесе Зәки Зәйнуллин үзенең күркәм юбилеен билгеләгән бу көннәрдә без сезнең игътибарга аның Ата нигезе дигән әсәре буенча эшләнгән моноспектакль тәкъдим итәбез. Әсәрне Россия Федерациясының халык артисты Әсәр Шакир башкара. Üstünde пөхтә итеп киелгән гимнастерка чаллар, аягында ялтырап тазартылган кара кирз итекләр, башында ямь-яшел сукнадан матур пилотка, үзе таза, гәүдәсе җинак, көч-куәте һәрбер хәрәкәтеннән үк сизелеп тора. Бу егет Иркутский хәрби авиация училищесыннан авылына ялга кайткан курсант Рәшит Бәминов иде. Үч көнлек кенә ул телеграммада биреп тормыйча авылга ялга кайтып төште. Моңа кадәр Рәшитнең туган авылыннан айдан артык чыгып йөргәне юк иде. Әти-әнисен, туганнарын, күрше-тирәләрне, хәтта ак тәпиендә бик сагынып кайтты ул. Мәргүбә дим, чык тизрәк, улыбыз кайтып килә. Тыкрык башына йөгерешеп чыгып, улларын икесе ике ягыннан кычаклап алдылар. Рәшит чемоданын җиргә куеп, сул кулындагы шинелен аның өстенә ташлады да, дөньяда үзе өчен иң кадерле булган ике затны саклык белән генә кычаклады. Ана улына сыйна-сыйна, калтырый-калтырый үксеп елый иде. Әти-әнисе уртасында басып торган Рәшиткә әле арттан, әле алдан сикерә-сикерә куанычыннан ак тәпи итәләнә. Дүртәүләшеп йортка уздылар, өйгә керделәр. Исән саулармысыз, әти-әни? Бәрәкәт, диде әниләре кулларын җәеп. Рәшит бит бу бала. Ай, чыннан да Рәшит икән шул. Без бит абзаңны көтәбез. Красноярск каласыннан биргән телеграмм бар. Сахалиннан кайтып килә икән, дистибителен бетереп. Син нигә хәбәр итмәдең? Абыйсы Миньяр Ирак Сахалинда солдат хезмәтендә иде. Инде 4 ел кайтмастан шул якларда хезмәт итте. Менә хәзер Красноярскидан телеграмма суккан, кайтып килә икән. Исбатларын салгач, Рәшит ишек алдына чыгып, юнып керде. Әнисе аңарга сокланып карады. Субханалла, улым, күз тимәсен. Бигрәк матурланып тазаргансың. Солдат ипи килешкән сиңа. Әйбәт ашаталар анда ни? Нәрсәләр бирәләр? Барсы да бар. Ак ипи белән майга хәтле бирәләр ягы башарга. Әтисе күрсенде. Монда безгә ипинең карасы да ләкми. Түләми колхоз. Абыеңа да сиңа да рәхмәт инде. Ныклап помогать иттегез акча белән. Әти, мин күп салам инде. 2 айга 100 сум. Алай димәсен, улым. Без әниең белән ул синең 100 тәңкәңә базардан 2 пот арышыны, аннан соң 2 кадак май алабыз. Арышынының поты 40 тәңкә, майның кадагы 10. Аннан абыең бик күп җибәрде. Ул солдат хезмәтендә булса да, айына 900 тәңкә ала икән. Әйе, хайрансың. Син үзең дә беләсең инде. Ишәүләшеп чәйгә утырдылар. 2 көннән соң Рәшит өстәле тамакка абыйсын каршы алырга чыгып китте. Вокзал еще
ярлык, хәерчелектән иза чиккән халык белән тулган. Күпчелек иске мыскыдан киенгән. Итек, ботинка кигәннәр бик сирәк чырыйлар. Мыеклары чыгып туза башлаган иске чабаталар, йыртык галушлар, ямаулы чалбарлар, инде төсләре уңган иске күлмәкләр. Эссе җай булуга карамастан, башларында мискин бүрекләр. Сугыш йончыткан колхозларны, авыл халкын хөкүмәт тарафыннан рәхимсез рәвештә талау дәвам итә. Истәре тамак вокзалындагы нужда баскан күпчелек кешеләргә карап, Рәшитнең күңеле әрнеде. Нигә шул кадәрле хәерчелек бездә? Сугыш беткәнгә инде 8 ел тулып, 9-нчы китте. Ә без һаман аш, ялангач. Шундый авыр уйлардан арына алмыйча Рәшит абыйсын көтте. Радиодан поездның беренче юлга бирелүен хәбәр иттеләр. Дулкынланып Рәшит перрон уртасына килеп басты. Абысының кайсы вагонда икәнен ул белми иде. Вагоннардан фанер чемоданнар, киндер капчыклар күтәргән, тиеннәр тоткан кешеләр чыга башладылар. Барысы да диярлек чыгып беткәч, 3нче вагоннан 2 зур чемодан күтәреп абыйсы күренде. Аягында ялтыраган хром итекләр, üstünde yeşil yön gimnasтерка şalvar, başında lyoçiklar krabı takkan aviasiya furajkısı, jilkelerinde ülken sirjantını anlatkan lışkılı zəngər pagunlar. Abisi Minyar bik kışma bulup tazargan, gövdesi kalnaygan, min kimligi әллә кайдан күренеп тора. Йөзе кып-кызыл. Солдатка киткәч бөдрәләнгән сары чәчләре фуражкасының сул ягыннан матур булып чыгып торалар. Вагон ягына йөгереп килгән курсантка ул карамады да. Чөнки каршы алырлар дип уйламады. Перронга чемоданнарын куйды да, кесәсенә тыгылып, Казбек папиросын кабы белән тартып чыгарды. Рәшит аның иңенә төртте. Абый, ни хәл? Миньяр сәерсенеп курсантка аптырап карап торды да кычкырып җибәрде. Рәшитка! Браток! Эй, сине не узнать-то! Абисы солдатка киткәндә, Рәшит 16 яшьлек, ач тормыштан усалмыйча җафаланган кичкенә гәүдәле бер малай иде. Ә хәзер Миньяр каршында буйга бер тигез, гәүдәсе азрак нечкәрәк, киң җилкәле, курсант формасы кигән таза егетне күреп, аптырап калды. Таныды. Кычаклашып алдылар да, бер-берсенең аркаларына суккаладылар. Аннан елмайышып, бер-берсенә карый-карый, чемоданнарын күтәреп, вокзал янына юнәлделәр. 4 ел эчендә абыйсы нык үзгәргән. Ул инде чибәр, таза ергә әйләнгән. Хәрби формасы да бик килешеп тора. Ну как? Житье-бытие диде абыйсы урысчалап кына. Расскажи-ка мне, браток. Бер кигә бара инде. Нәрсәсен сөйлисең аның? Әтияне исәннәр. Апа кияүдә, икенче малае бар. Үзем укып йөрим әле. Менә ялда. Инде сине көтәбез авылда. Кем будешь инде? Когда укуну кончишь? Техник самолета? Ты что? Ул бит армияда иң авыр эш. Вот как әйтәләр сезнең техникларны. Вечный грязный, вечный сонный техник авиационный. Төн буенча бисна надо самолет готовить полетка. Сам в масле, бензине, керосине, в тафте. Ты что, синең способность белән? Разве авиационный техник була кеше? Кем була? Институтка керә кирәк иде. Ученый булырга. Ну, институтларда укырга безнең көч җитәрлек түгел. Факирлек бездә. Миньяр моңа каршы бер сүз әйтмәде. Без, понимаешь, кайтырга дип Владивостокта формировались. И оттуда и шалом ехали. Ну, и погуляли мы там. Ну, дым стоял столбом от пьянки. Туйган чистик малай, аракына. Абыйсы ярым татарча,
ярым урысча гына сөйләшә иде. Рәшит түзмәде, сорады. Абый, син нигә урысча күп сөйлисең? Безнең үзебезнең татар телендә бик матур бит. Миңа по-русски уңайлырак. Мин, понимаешь, по-русски думаю. Оннан соң мин кайбер татар сүзләрен совсем забыл. Онтылганнар. Знаешь, онтылганнар. Понимаешь, Сахалин, авиация далеко, татарлар юк. Русча думать легче. И тебе советую, как я. Офицер буласың икән, и тебе советую, как я. Офицер буласың килә икән, татар телен унут. Армияда бары тик все по-русски делается. Раньше тут буфетта брашка саталар иде. Ну-ка, иди-ка посмотри. Он атыгында. Коридор беткән урында. Ну иди. Саталар әлдә. Ярты литрлы пиво кружкалар белән. Миньяр яннарында утырган Юан Марҗага мөрәҗәгать итте. Мы в буфет сходим. Посмотрите наши вещи. Да. Обмойте встреча-то. Раз баргач, Миньяр әйтте. Понимаешь, минем акчалар чемоданда. Купи пару кружка миңа. Ичмигавый. Патруль килеп чыкса, ичкәнсез дип алып китәрләр бит. Мин ичмим дә бит. Сиңа офицер булырга рано әле. Офицеры все пьют. Мин беләм. Патрульга плевал я. Понял? Плевал. Мин хәзер вольный казак. Демобилизованный. Хәрби формадасың бит. Погоннар таккансың. Ну ты, сопляк. Абзаңны не учи. Понял? Видел мин гробта сиңиши и дениларны. Ну купи меня и как кружка брашки и баста. Рәшит өстәлгә ике кружка ачып ал куйды да үзе чыгып китте. Ну иди, трус несчастный. Ярты сәгатьтән артык вакыт узды. Абыйсы күренмәде. Тагын бераз вакыт үткәч, Рәшит турып буфетка юнәлде. Бирмин башка чәнем, җитте сиңа. Авылыңа да кайтасың бардыр әле. Таң тисе белән ичеп йөрмәсәң монда, карт урыста иттереп, ичтең, шул җиткән сиңа. Ул сиңа куаш түгел. Бар. Юлыңда бул. Да я тебе, знаешь, синең күбекләрне бик шәпләм инде мин. Эшем шундыйдан. Әйдә, таймыннан. Алып кит инем бу кешеңне моннан. Хырасан нәрсә, ишерә бара. Алып кит, яхшы чакта. Куланы нәрсә сөйләгәнен белми башлады. Рәшит көч хәл белән тәмәке тартырга дип абыйсын буфеттан вокзал алдына алып чыкты. Миньяр папирос кабызгач та пияланган күзләрен буфет ягына төбәп ала иде. Вокзал янына ак төстәге папиде машинасы килеп туктады. Аның эченнән авиация фуражкасын кигән бер офицер чыкты. Ул майор дәрәҗәсендә иде. Майор килеп җитәргә 3-4 адым калгач, Рәшит аңарга йөзе белән борылып, хәрби чес бирде. Сез, иптәш сержант, ни өчен миңа чес бирмисез? Миньярның уң кулы кесәсендә, сул кулында папирос иде. Ул майор ягына аз гына башын борды да, "Пошел ты." Майор көтелмәгәннән кып-кызыл булды. Сез нәрсә? Исерекмен дә? Сказано тебе. Пошел отсюда, Майорның тавышы кырысланды. Икегез дә документларыгызны күрсәтегез. Рәшит түш кесәсеннән чыгарып, солдат таныклыгы бирде. Абыйсы кымшанмады да. Майор таныклыкны ачып карады да, сорау бирде. Карамалыданмы? Миньяр. Так точно.
Бу кем сезгә? Абыем, демобилизация белән Сахалиннан кайтып килә. Әле генә Уфа поездынан төште. Мин Стәрлетамак гарнизонының хәрби коменданты. Хәзер комендатурага шалтыратсам, бу сержант формасындагы хамны 5 минут тамнан алып китәләр. Авылына кайтып җитәргә 50 километр калган. Мин аны 15 суткага Гаубахтыга утыртып куялам. Хәзер үк. Миңа карап, смирно стойкасы белән басыгыз. Миньяр калтыраган бармаклары белән гимнастеркасының җисефләрен каптыра алмый азаплана иде. Майор аның куркудан арган йөзенә мыскыллап карады. Куркак. Начар кеше икәнсез, өлкән сержант. Калтырамагыз. Гафу итегез. Гафу итегез, зинһар. Рәшит абыйсына ярдәмгә килде. Мөрәҗәгать итәргә рөхсәт итегез, иптәш майор. Тыңлыйм сезне, курсант. Әти белән әни өйдә көтеп калдылар. Икесе дә бик картлар. Җибәрегез безне, зинһар. Ул монда калса, мин әтигә нәрсә дип әйтермен? Стәрлетамак Гаубахтысында калдырдым, ичеп, Хамит иткән өчен диярсез. Ике бер тугансыз. Ул ичкән, ә сез юк. Нигә ул шулай начар дип сөйләшә? Белмим. Белмисез. Ә белергә кирәк. Абыегыз бит. Белмәсәгез, шарасын күрмәсәгез, бөтен гаиләгез белән этләячәк ул сезне. Хәзер алып китегез моннан. Бу иттән ераккарак, базар янына. Әгәр тагын тәртип бозса, яисә ичеп китсә, икегезне дә утыртып куям. Аны тәртип бозган өчен, ә сезне аны тыя алмаган өчен, исереккә ярдәм өчен. Аңлашылдымы? Так точно. Алып кит тизрәк. Исән бул. Хушыгыз. Рәхмәт, иптәш майор. Майор кулын селтәде дә базарга кирип китте. Майор вокзалга кирип китү белән Миньяр хушына килде. Сволочь, Погонов, а? Воображает из себя. Козел. Абый, әйдә китик моннан тизрәк. Яшеннан да алып китәр. Мен 1954 елны җәйге каникулга кайтармадылар. Шунлыктан Рәшит авылга тик 55 елның май азагында гына кайтты. Лейтенант дәрәҗәсен алып. Кайтып керүенә Рәшитне зур кайгы каршы алды. Әтисе сукырайган икән. Ул турда Рәшиткә хат тазарак язып та караганнар иде. Тик үз күзләре белән сукыр әтисен күргәч, Рәшит тетрәнеп китте. Ямаулы иске чалбар, сары төстәге иске күлмәк, аягында тузып, теткеләнә башлаган сандалияләрне күргәч, Рәшитнең күңеле тулды. Тиз-тиз атлаган аяк тавышларын ишетеп, улын таныды сукырата. Яшь тулы зәңгәр күзләрен атлап килгән улы ягына төбәде. Тик күзләре берни дә күрми иде. Узгач, Рәшит әтисен Уфага, республиканың күзләр дәвалый торган шифаханәсенә алып китте. Абыйсы Миньяр Досовта инструктор булып эшли икән. Акчаң бармы, лейтенант, дип сорады ул, әнисе Уфадан кайткач.
Бар азырақ. Как так азырақ? Офицерді ақша харчак көп бола. Мен Уфаға тине алып барып, ақшаны байтақына тұттым, қалғанын әнеге бердім. Үш башлары нық тузған бит. Инеге көп бердім. 1000 сом. Хорошо сделал. Учтем. Қазір пошли мен білем. Мен іштеген орны қарарсың, көрірсің, как я работаю. Даса бөлмесінде юк барын сөйлешіп, 2 сағаттан артып отырдылар. Бөлмесінде бірнеше кіші еді. Тек бірсінде іштеген іші көрінмеді. Иләждерге вақыт әлі байтақ қына болса да, абысы бұйрық том білән әнісіне дәшті. Бар, 2 арты арақ алып кел. Мен адақша бер. Закускаға кіші жіберем. Ішлеген жерде шерге ярамай. Бізде чәлер. А ты что? Скупой мәлі, а? Ақша жәлейіз. Ақша бізді тапмай. Біз ақшаны табабыз. Так что, давай-ка, шагай. Шагай, тез еттіріп. Даса бөлмесінде дүртәуләшіп, 2 арты арақ іштілер. Шында Ғамил исемлі Мишар егеті Рәшиднің самолет технигі болғанын ишіткәш, күліп кінә қолын сілтәді. Кит! Техникінің офицерлығынданың, армияда бит юққағын айтмилар. Көрісін и птица, техникінің и офицер деп. О, балай, бігірәктіға юқ, ауырыш кәләккәнсің бет сен, яш шапта кетіп құтыл. Камчаткада мен аларын бит көп көрдім. Күн-түн мазутта, керосин ішінде. Сенің Рәшид, офицер болдыңды беруіңнің бір де қызырылық жерлеу екен. Күн-түн суықта, яңғырда қатып, юшан ерме. Ерме сен анда, ташла шыны. Ну, мұнда да әлі қоя өселмәсі дейінді. Айда, аңарға яры енді шолда. Ішеулешіп күлділер. Бек қызы кішілер болып шықтыңыз дәлісіз. Меннен сыйланып, меннен күліп отырасыз. Мындайны көргенім yok еді әлі менім. Рәшиднің әйткенлерінен бөлмеде ауыртынлық орнашты. Абысының шибәр езі қырысланды. Тек қызып кетмеді. Бушаған орақ кішілеріне қарап алды да, «Яра жігітлер, кетек біз мұннан. Іштік болды» дейді. Ағалы інілі қайту яғына түбәніш қатладылар. Байтақына дәшме атлағаш, Миньяр тілге келді. Вот что, товарищ лейтенант кисәге. Мен абыяң Миньяр бар жерде, сен менің достар білән башқаша бұлай сөйләшмә. Понял? Не үшін? Не надо, знаешь. Не надо. Нәрсе не надо? Айттым бит енді шул жетті. Не надо. Что отвез, рахмат менен зур. Спасибо. Ну, поступок синяка не дает сена особого права менем білән бұлай сөйләшергә. На равных со старшим братом. Но сенің кәш ең младший семьяда. А вы фронта смерти храбрых и так далее. Қайтмады, так нет его. Так что мен ең старший семьяда. Юққа қабаланасың. Біздің әтейсен әлі. Ну зачем? Зачем ты так, а? Зачем? Атай старый, сукар, өзінікін отжил. И сен должен мені тыңларға во всем. Да, как старший брата. Понял? Так вот, кончили. Бар, купи бутылку. Посидим кешелән. Кешен ярты силбеткән инде. Миньярның нәрсә сөйләгәнен аңлап булмый иде. Ну вот син. Ну кем генәсең мин, а? Лейтенант. Странный. Да. Абыең ответственный ДОАСАФ работника. Оборона огромной нашей Родины. И так далее, да. Не мен могу капитан булырга. А что? Я не капитан. Почему? Почему я не капитан?
Син лейтенант сопливый. Сопливый түгел. Да, түгел. Әнилер аны киләп-шиләп яткыра башлады. Ятып йокыга киткәнче әнисенә дә бәйләнде. Малайың шәпме? Маргуба карчык. Шәп, малайың. Шәп. Ят, ял ит улым, ят. Шәп шул. Шәп. Кичкә яткырдылар. Мин ярны йоклаткач, Рәшит әнисе белән генә чәй эчәргә утырды. Өй эче бик тә күңелсез иде. Нигә мондый була ни? Ишсә, һәр чак шулай кыланамы? Рәшит улым, без атаң белән аптыраганбыз инде хәзер. Син белмәсен, сизмәсен дип тә караган идек. Тыйламысың инде? Башлады. Күрсәтер инде иртәгәләргә барлык һөнәрләрен. Бик бозылып кайткан абыең солдат хезмәтеннән. Ишәргә өйрәнеп кайткан. Ишсә, халкы бик тә начар. Әле азрак синнән тартына булыр. Иртәгәләргә күрсен инде. Син юкта миннән акча таптыра. Рәшит сиңа биргән бит ди. Акча сораса, миңа кире бирдем диген. Яисә өстегезгә кием салып алыгыз. Балакаем, ул тотынсамы? Мине дә чакта тотынмас. Син баламаның әле кыланганнарын күргәнең юк. Ана яулык чите белән яшьле күзләрен сөртте. Икенче көнне Рәшит ачык тәрәзәдән әнисенең кискен тавышын ишетте. Юкны каян алын ди мин? Юктым бит сиңа Ходай бәндәсе, юк. Мусин, Маргуба карчык борыштырма. Не пройдет. Давай миңа бер яртылык ибашты. Мин боевой комиссар. И давай миңа акча. Минем газиз бер туган энем биргән акчаны. И никаких. Әнисе белән апасы Мәфтуха сәкедә чәй эчеп утыралар. Абыйсы Миньяр көрән төстәге калын спорт чалбарыннан ялан аяк, күлмәксез хәлдә Сахалиннан кайткан, идәндә яткан зур дүрәл чимада янында утыра. Күкрәк, куллар, курсак, кулбашлар тоташ зәңгәр татуировкадан. Күкрәгендә ата казга ошатып ясалган бөркет шәрә хатын күтәреп каядыр ишеп китеп бара. Сул кулының беләгенә «Не забуду мать родную» дип язылган. Уң беләгендә киселгән агач төбенә кадалган хәнҗәргә йылан уралган. Һәм шуның астына «Нет в жизни счастья» дип язылган. Чемоданы янында утырган Миньяр исереп алырган күзләре белән ишектән килеп кергән энесенә күтәрелеп карады. Тиз генә таный алмады. Байтак кына сүзсез утырды. Аннары гына кузгалып куйды. Генерал. Сырарный. Рад сезне күрүгә. Ул генерал булачак бит. Беләсезме? Мин капитан гына булам. Да. Зато мин боевой комиссар. Сәкедә утырган апасы телгә килде. Ят инде иркәм. Ят, ял ит әзрәк. Ял ит имеш. Син кем, а? Кто ты, а? Марш син по-русски. Марфа. Ашаган арпа. Алабута кумаще. Карабдай умаще.
Молчи, Марфа, в тряпочку. Понял? Молчи. Иней белән сестра бер яртылык бирмиләр. Шуны выколачиваю. Да, бирмиләр. Башин, братишка родной. Бер ярты алып кайт миңа. Абзаңа. У брата, понимаешь, горит внутри. Руща пол-литра будет. Да. Иди, гуляй. Шагай быстро. Кругом! Шагом! Марш! Рашид, я бермешігіне сәкі қырына отырды. Әне, миңа шай ясалы. Су сапты бек. Ясама, Маргуба қаршық. Ясама. Не смей. Мен боевой комиссар приказываю. Ясама. Мен кім? Мен капитан болашақпын. Ну, шагай, шагай. Шагай быстро. За водкой. Иди, да. Ну ты, техник, сраный. Наса, ишетмесің ме? Боевой приказ на, а? Срочно. Ярты давай. Разговор будет. Ішкенің жеткен. Ят йықла. Иртеге сөйләшербіз. Миньяр идәннән тұрып, інісі янына келді. Сен нәрсә? Мені не слушаться? Оң қолы белән Рәшитнең муеннан эләктереп алып, кыса башлады. Қолы көчле һәм каты. Рәшит аның беләгеннән эләктереп алды. Шул вакытта әнисе: "Рәшит, улым, балам, брюк кия күрмә, абыең бит, абыең." Миньяр авыртуга чыдый алмыйча қолын чыкындырды. Рәшит аны дүрәл чемодан янына төртеп җибәрде. Син абый булгач, миңа карата кулларына ирек бирмә. Тагын бер ябышсаң, карарсың. Кулыңны тоткан җиреннән сындырырмын. Миңа үз гомерендә тибләнәни тырнак белән чиртмәделәр. Безнең булачак бетте. Бар, ят. Син аракы булмаячак, бүгеннән башкача. Ах ты. Ну, пожалеешь. Пожалеешь, гадина, на всю жизнь. Миньяр чемоданны янатлады, аны илеп ачты һәм җидел лампылы филтәсен төргәге белән китереп чыгарды. Аны сул кулына тотты да акыра ишеккә атлады. Не хочу жить! Не хочу жить! Не хочу! Ашыңнан хәзер! Әнисе белән апасы ике ягына килеп асылдылар. Миньяр балакаем. Юләрем мәбрук. Ташла балам. Филтәнне багып бир миңа. Тилем мәбрук. Иркәм, тукта хәзер үк. Кылан малай. Миньяр, иркәм дип бит сиңа. Миньяр. Сул кулының беләге белән күз яшьләрен сөртә, Миньяр аның сайын филтәсен йомарлап тоткан хәлдә ишеккә тартылуын белде. Әнисе белән апасаны ике ягыннан ябышып, аны чыгармаска азапланалар иде. Бу көтелмәгән күрештән исе китеп, Рәшит баскан җирендә катып калды. 22 еллык гомерендә мондый хәлне аның беренче мәртәбә күрүе иде. Берничә минут буталангач, Миньяр үзен җитәкләтеп түр якка алып чыктырды. Шигар алдыннан башы хатны йөргән йомарлап, энисенең бите яныннан уйнатып үтте. Ну, родного брата тянешь, а? Сволочь, а? Кровопийца. Говно. Гауна, улым, гауна. Энең сиңа бер нәрсә дә әйтмәс моннан соң. Ул бит уйламыйчрак,
ялышкын ачкындырды бит. Мин, абый кеше! Абый, әйтмәс, биргән булса әйтмәс. Түрьякка чыккач, ул күз яшьләрен сөртә-сөртә, дүрәл чемоданына башын салып, йокыга китте. Тик чемоданга башын куйганда Рәшит аның үзенә төбәлгән ачулы һәм сынаулы күз карашын эләктереп өлгерде. Күзләре ап-айнык иделәр. Яткан уңайга хырылдап йоклый да башлады. Чәй эшене күңелсез генә тамамладылар. Төкер иркәм синең арга, диде апасы. Каршы дәшә күрмә башкача. Ул әнә шулайлар иттереп, барыбер үзенекен эшли инде һәр вакыт. Әллә белән шулай кыланамы? Исә. Киләп сөйләп яткырабыз инде. Менә шулайлар иттереп. Бу хәтлегә җиткермәскә тырышабыз инде. Еш ишәме? Әнисе белән апасы тиз генә бер-берсенә карап алдылар. Җавап бирмәделәр. Рәшит аңлады. Аңардан бик күпне яшерәләр. Икенче көнне иртән үй эчендә тормыш кичә бер нәрсә дә булмагандай дәвам итте. Абыйсаны капка төбендә каршы алды. Бер кулында папирос, икенчесен билене таянган, аякларын айрып баскан. Здорово! Ну как настроение? Бер көйгә. Голова как? Болит? Мин заттым азрак. Сиңа да бар. Әйдә. Кирәкми миңа. Мин баш сата белмим. Бер җиремдә ортмый минем. Мине кич белән нәрсә булганын не помню. Отключился. Миндә бит, үзең беләсең, скандалит торган характер юк. Ну да, понимаешь, юк. Шулай да алай-булай азмаз хылыксызланмаганмындыр бит. Кем бу? Абый дигән кеше? Үзе юләрме? Әллә нисен юләргә саныймы? Чыннан да үзенең кичә нәрсә кылганын белми икән. Үзеңнең нәрсә кылганнарын белмәскә син бит хайван түгел, абый кеше. Арак бирмәгәннән кичә филтә тотып асынырга тындың бит. Ят кирәк асына. Юл бир. Миңа өйгә керергә кирәк. Зачем? Ну зачем ты так? А? Зачем? Ул көнне йортта ныклап күңелсезлек урнашты. Абыйсы Рәшитне күрүдән, аның белән сөйләшүдән туктады. Кайтып китсә кара йөз, чыгып китсә кара йөз. Бер кешене күрми дә, ишетми дә. Кемдер аны гомергә дә гафу итмәслек иттереп җәберләгән, күңелен имгәткән, хәтерен калдырган. Утыр, аша дисәләр, утыр башый. Әйтмәсәләр, үзе сора башламый. Ашаганда, чәй эчкәндә бер генә сүз дә дәшми. Эшенә вакытында китеп, вакытында кайта. Тик кайтып кергәч, аның матурланып асылган йөзеннән салмыш икәнен чамалап була. Мин яр тотып асынырга йөргәннән соң 3 көн узгач, өйлә чәендә әнисе белән апасы һич көтмәгәндә сүз башладылар. Тамагыңны туйдырып кайтардылармы әллә? Нигә дип чәйгә утырмыйсың? Рәшит турьякка чыгып, мундирын салды да, күлмәк изүен шишеп, чәй эчәргә утырды. Чәй салкын һәм тәмсез иде. Эш, тагын ясыйм. Юк, рәхмәт әни, ясама. Мин суынган чәй яратмыйм бит, үзең беләсең. Абыеңны бүген күрдеңме? Юк. Сөйләшмәдеңме ни? Күрмәдем дидем бит. Эшләгән җиренә кермәдеңме ни? Юк, кермәдем. Шулай булмый инде. Бер туган абый бит ул сиңа. Кергә кирәк иде, сөйләшергә кирәк. Абый дияргә кирәк. Рәшит башын күтәреп, әнисе белән апасына карады. Абыең иркәм китәм ди бит. Кая китә? Анысын ачык кына әйтми. Бәлки Сахалинга хезмәт иткән урынына китәрмен дип кенә чыкынырды бүген. Сәбәбе нәрсәдә? Анысын син үзең беләсеңдер инде. Син әни минем белән гаепле кеше белән сөйләшкән күк сөйләшәсең. Шулай уйласаң, әйтеп сөйлә, минем гаебем нәрсәдә? Нәрсәдә дип? Абый бит ул сиңа.
Тұрмыш салайғына, азбазғына сауыт саба шалтырамай тұрмай енді. Неге абайыңа хайуан дегенсің? Мен ме? Сен шул міне. Мен аңарға өзіңнің исіріп нәрсе қылғаныңды білмеске, сен бит хайуан түгілсің дедім. Шулай да бит енді. Нәрсесің ғайып етерге ойлайсыздар аның, бұл сөздерінің. Сен айтканша түгіл шул міне. Хайуан дегенсің сен арға. Ол абекші сеңа үпкелеген бекнық. Дұрышлеген үпкелеп. Неге мені Рәшиттен рәнжіттірәсіз деп көз яштарын төгіп елайып. Шығып кетем шитке, мында меңа күн жоқ дей. Мен бит сізні яқларға тырыштым. Енді қазір бұл сөйләшу көзінің мақсатын мен бүтінләй аңлай алмайм. Өзіңіз бит менен көбірек көресіз аның ешіріп қайтып нәрселер қылынғанын. Тоқтатырға керек шуыннан сын болмас бұрын. Әлі яшейбіз әлі. Сен мында болмағанды да, ішкен шағында Байбуй комиссар деп күйләп, шиләп мақтап жіберәбіз дә. Аннан соң йөри, шунда күкрәк киеріп. Улым, қаршы әйтергә ярамый аңарға. Характері ифраттан начар. Үзе дә шулай дей. Абыйың үйден шығып кетсе, кім қарар әти белән әнине картлык көннәрендә? Син еркә аңарға башкача каршы әйтмәенде ярармы? Әти суққыр, әни 60-та хәзер. Бүтін үміт мин ярда бит. Сен бит инде киселгән ипи кисә кебек. Гомерең читтә узачак бит инде. Кайталмассың. Ну, ул кайтып китеп кенә йөргән арада аңарга синең әйткәнең ни, әйтмәгәнең ни? Ишен авыр тынлык басты. Көтелмәгән сөйләшүдән һәм алдына килеп баскан гаилә фаҗигасыннан Рәшитнең баш мие шыңлый, йөрәге тибә, күз аллары әлҗимелче килә иде. Мин сезнең нәрсәләр уйлаганыгызны һәм миннән нәрсә теләгәнегезне аңлап бетерә алмыйм. Шулай да мин сезнең барыгызга да бигрәк тә әти белән нигә яхшы булсын өчен бөтенесен эшләргә әзермен. Сез шулай кирәк тапкансыз икән. Мин аны гаепләп бер нәрсә дә әйтмәм. Менә шулай диләр аны әллә качан ук. Бер туган абыең бит ул сиңа. Бер карында яткансыз. Бүген үк гафу итен. Абыең шулай диде. Гафу итенсен диде. Гаип миндә диген, шулай абый диген, гафу ит диген, башкача кабатланмас диген. Гафу итәр Аллаһ бирсә. Мин сезнеңчә нәрсә өчен гафу итәргә тиешмен? Башкача каршы сүз әйтмим дип гафу итен. Юк. Мин аңарга гафу итерлек начар сүзләр әйткәнем юк. Ичмәсен, хылыксызланмасын. Әнкәңне дә тыңламагач, сиңа башкача сүз әйтеп тормыйм инде мин. Офицер булгач, зур кеше булгач, әткәң-әнкәңнең, туганнарыңның кирәге биткәндер инде сиңа. Исеңә төшер әле. Туганнарың кирәк булыр әле. Тик соң булуы бар. Көн узгач, иртәгә китәсе кичне абыйсы Тминная дигән әрем тәмле ике шешә арак алып кайтып эчеп утырды. Рәшит эчмәде. Абыйсы эчкән саен бер туктаусыз сөйләнде. Ты не понимаешь. Нет, не понимаешь. Монда дөнья көтәргә кирәк. Малга күрмә. Ягарга утын, ашарга азык кирәк. Да, күрмә, кияргә кием кирәк бит. Кирәк. Не тогда, кем әйтмешли. Еще минем җилкәгә. Мин табам. Аннан соң миңа бит жениться итәргә кирәк. Понимаешь? Карибә белән минем дружба бик крепкий. Не, ты не прав. Ну, ведь старший брат. Ну, ведь сиңа хәзер затса. Минем үз әтием исән хәзергә. Урыс әйтмешли, ты не торопись. Әти урына калганыңны
икенче тапкыр сөйлисең бит инде. Зачем? Зачем син, алай, а? Зачем? Безгә дружно итеп жить надо. Понимаешь? Ты офицер бит инде. Так что, әтең булырга җайлайса, давай, помогай ему. Акча белән. Деньгами. Понял? Деньгами. Давай-ка мне деньги сюда. Алып кайткан акчаны мин әтигә тоттым. Калганын әнигә биреп бетердем. Үземә юллык кына калды. Нет, браток. Нет. Ты брось. Мин бит в будущем дим сиңа. В будущем. Киләчәккә. Киләчәккә. Получку, как получил, җибәр. Да. А как же? Алар бит сиңа атай белән инәй, мин как положено, старший брат той, законный. Да, старший брат. Старший. Рәшит икенче көнне иртән авылдан чыгып китте. Аны озатучы юк иде. Сез күренекле язучы, галим һәм җәмәгать эшлеклесе Зәки Зәйнуллинның «Ата нигезе» дигән әсәре буенча эшләнгән моноспектакльнең беренче өлешен тыңладыгыз. Аны эфир өчен тавыш операторы Гөлнара Хикмәтуллина, режиссер Әлфинур Хисами һәм мөхәррир Рөстәм Акъегет әзерләде. Әсәрне Россия Федерациясының халык артисты Әсәр Шакир башкарды. Моноспектакльнең икенче өлеше иртәгә 15 сәгать 10 минутта яңгыраячак. Казан сөйли. Хәерле көн, хөрмәтле радио тыңлаучылар. 15 сәгать 10 минут. Сез Татарстан радиосының якшәмбе программасын тыңлыйсыз. Әдәби тапшыруыбызны башлыйбыз. Бүген без сезнең игътибарга күренекле язучы, галим һәм җәмәгать эшлеклесе Зәки Зәйнуллинның «Ата нигезе» дигән әсәре буенча эшләнгән моноспектакльнең икенче өлешен тәкъдим итәбез. Әсәрне Россия Федерациясының халык артисты Әсәр Шакир башкара. Казан сөйли. Хәерле көн, хөрмәтле радио тыңлаучылар. 13 сәгать 10 минут. Сез Татарстан радиосы тапшыруларын тыңлыйсыз. Хәзер игътибарыгызга Зәки Зәйнуллинның «Ата нигезе» дигән әсәре буенча эшләнгән моноспектакльнең икенче өлешен тәкъдим итәбез. Әсәрне Россиянең халык артисты Әсәр Шакир башкара. Рәшитнең хезмәте бик авыр булып чыкты. Тәҗрибә аз, очучылар саны 30-га якын, а самолетлар бары 21 генә. Шунлыктан шу көненең озынлыгы 18-20 сәгатькә кадәр сузыла. Рәшит көне буе 18-19 сәгать буена үз эшендә булырга тиеш.
Шуңа карамастан, ул авылын бер генә минутка да онытмады. Ай сайын әтисе исеменә 800 сум акча сала барды. Әтисенең рәхмәтләр язган хатлары аның өчен иң зур шатлыкка әйләнделәр. Тик ул акчаларның әти-әнисе кирәгенә тотылмаганын Рәшит белми иде. Ул абисыннан хат алды. Мин решил жениться. И яңа елга свадьба ясыйм. Үзебез укыган школның директоры, герой Советского Союза Гибадуллинның родной сестрасы Карибя белән безнең любовь. Вот так. Ул институтны кончила. Без на Новый год свадьбу уздырабыз. Силгә алдым. Туйга деньги пришли. Күп итеп. Понял? Деньги жду. Мен 1956 елның июль башында Рәшит бер айга ялга дип авылга кайтты. Әтисенә бик кыйммәтле булмаса да матур гына кара костюм, бер җылы күлмәк, 2 пар ичке күлмәгыштан, әнисенә күлмәклек, матур кызыл зәңгәр чәчләр төшкән кара шәльяулык, 2 пар иек алды. Абысына бик матурдан 2 җәйге күлмәк, бер эшләп алды. Абысының яшь бикәченә соңгы елларда бик модага кергән крепдишиннан 2 күлмәклек алды. Авылдагы апасына, аның үч баласына бүләкләр алгач, йөге күбәеп китте. Авылданы сагынганнар иде, һәм шатланып каршы алдылар. Рәшит алып кайткан бүләкләргә барысы да сөенделәр. Тик абыйсы гына әнисе биргән бүләкләрне кулына алды да, карап та тормастан, мич янындагы сандык өстенә ыргытты. Әллә шатмады, әллә асынды. Моны күргәч, Рәшит уңайсызланды. Нәрсә әйтергә дә белмәде. Абысының хатыны Карибә унны тәмамлагач, Уфадагы авыл хуҗалыгы институтына агрономлыкка кергән икән. Узган ел шуны тәмамлап бетереп, авылдагы колхозга агроном булып кайткан. Зәңгәр күзле, бөдрә сары чәчле, мәхәббәт кәүдәле, төскә чибәр, яртылаш урысчада сөйләгән миннәрне күргәч, күзе төшеп, аның белән гыйшык уйны уйнап, өйләнешкәннәр икән. Абысы Миннияр 1 ел эчендә үзгәргән икән. Йөзенә, хәтта атлауларына кадәр ис китмәле акыллык бәреп чыккан. Хәзер көндә район комсомол оешмасының 2нче секретары булып эшли икән. Карибәнең герой абзасы ярдәм иткән. Узган елда булган поведение өчен син мине извини, пожалуйста. Извини. Мин азрак салгалы идем бит. После армии. Хәзер юк. Что ж? Бетте. Крес шуга. Нәрсә дип алай? Безответственный булганмындыр инде. А? Не знаю. Инде хәзер менә район күләмендә комсомол дәрәҗәсендә ответственный работник булгач, шу юк совсем. Үзем белән искән. Бүгенге көнне сүгенә колхозда бергән гәрәйләр, вәлиләр белән ишеп булмый бит инде. Хотя халыктан да атарга төстәргә ярамый. Мин бит аларны хәзер воспитывать итәргә тиеш. Да. Өстәл артында шундыйрак истәлекле сөйләшү барды. Абыйсы әнесе алып кайткан күчтәнәч ак башны улы кул белән эләктереп алды да стаканнарга кыя. Без бит бүген 2 брат очрашу шатлыгына гына чабыз. Да. Вот без утырабыз. 2 бер туган братлар. Син кемдә инде? Мин кем бит инде? Син кем белән өстәл артында
отырып ішкен арақыңны біліп іш. Райкомсомолның второй секретары белән отырып ішесің. Так что? Сен бір техник кисәге. Абыең белән райондағы барлық комсомолларның иң югары җитәкчеләренең беренчесе белән диярлек утырасың. Так то. Точнее әйтсәк, второй секретарь райком белән. Салайда. Син техник кына булсаң да, утырыйк әле ике брат. Так что абзаң Миньяр сиңа шухрый-мухрый гына түгел, Утыр. Иш. Хойшана да сиңа мондый почетлы дәрәҗә. Айрарым да син чем занимаешься, Эх ты. Син бит, понимаешь, тракторист бит инде, бит. Тракторист. Трактористтан бер нинди айырмаң юк. Чернорабочий. Технар. Нигә скрывать тәргә? Технар бит инде син, Всё. Технар. Технар. Зря смеешься. Синең урында плакать надо. Ни өчен? Атеистергән балалар арасында ты хуже всех устроился. Абыең кем син, кто брат твой старший? Я спрашиваю. Я еще покажу Миньярның кем икәнен. Абыең боевой комиссар, чыпчын и настоящий боевой комиссар. Син белеш уны? Син технар, вонючий, понимаешь? Все в тафте и красине. Ищ. Боевой комиссар белән ишәсең. Белеп иш. Между прочим, мин замечаю, син шишә башлагансың. Каян белдең инде? Менә мин бит руководящий боевой комиссармын. Шуңа күрә много знаю. Советлар Союзында без командовать итәбез. Һәм без белмәгән бер нәрсә дә юк. Да. Без командуем сезнең барыгыз белән дә. Һәм синең кебек технарлар белән дә. Да. Арак эчкән сайын абыйсы узган еллардагы кыяфәтенә керә барды. Абыйсы Миньяр үзе генә сөйли, мактана. Пешкән ит белән бәрәң күтәреп, Кәрибә керде. Абыйсы тартынып тормастан хатынның түгәрәк артыннан кочаклап алды. Ой, мин хатыны. Ай, шәп бит ул, Исеме дә Кәрибә бит аның, Кәрибә. Үрчә инде Катя була. Катюша. Да. Катерина моя. Якланма. Ятарга вакыт күп ичәсез. Сиңа да җитәр, Рәшит. Абыеңа иртәгә эшкә. Ул бит райкомда эшли. Абруйлы кешеләр арасында. Ашагыз да ятыгыз. Рәшит тора ук башлады. Кәрибә энҗе кебек ак тешләрен күрсәтеп, "Тукта, карале монауны. Ашагыз инде итен, бәрәңгесен. Аннан соң торырсыз." Син нәрсә монда командуешь, Когда монда ирең, боевой комиссар Миньяр Дамиров бар. И утра стен артында. Без ике братында сөйләшеп утырабыз. Да. И ничего тут мне указывает. Йокларга дип. Может, мин боевой комиссар на боевом посту сегодня по приказу моей родной партии. Храна, барыгыз, ятыгыз имеш. Ятарбыз, когда надо. А копкада ятарбыз, родная партия кушса. Без бүген ике брат туйганчы ишәбез.
Наготов технарь. Мин боевой комиссарлығына тыңғасын. И конец. Ертең Минияр қара костюм үстінен ақ күлмәкні яқасын шығарып қойған. Костюмы бик матур. Ол шыма иттіріп үтікленген. Минияр бәлеге шағынан ұқыспай, матур кенерге яратайды. Аяқларындағы қара түлкілеріні шөт күлен ялдыратып тұзартқаш, гәудесін турайтты. Ну, как, ауыйым? Бұлай, неше адыр өтінді, а? Ярарлық ма? Настоящий боевой комиссар өтінді. Ауый, неге сен бір тұқтасы шу боевой комиссар деп қабыт дейсің? Комиссарлар өтінді олар әлі қойда қалғанлар. Ну ты, болт, несчастный. Не учи мне. Понял? Біз ответственный работниклар партии и комсомола. А сен технота. Біз қушқандығын ашлап берге тиіш. И басты, бітті кетті. Енді абзы кіші. Елінің келешегін техниканы, автоматиканы яқшы, тіпті білген ғалимдар жетеклейшек. Біз бүгінгі технарлар. Ты что? Нәрсе сөйлегенің думайттыра керек. Жетекшілікні сіз технарларға что ли отдать? А? Не слышу? Уақыт жетер, сізден сұрап тұрмыша тұрмышаны шулай етешек. Қазір техника заманасы. Біз коммунистлар бүтін жер шары білән командалық етешек біз. Сен мұны қараша запомни. Yo'g'isa неприятностьларың сенің көп болар. Бұлай ойлап ешесәң, ішітсәң, мен сені інкаш деп тұрмам. Ертеңгі шай жел өткәш, Минияр інісін айтты. Харби формаңны кейін, менің білән бірге барасың қазір. Қая барырға? Көп сөйлейсің. Пойдем. Мен ішлеген кабинетіні көрсің. Посмотришь, как мен творить етем, и как рукав жу. Отырырсың, и қарарсың, мендегі рабочий остановку. Көргенім бар енді сіздің комсомол работникларың үшін. Қайда көрдің? Училищеде оқығанда өзімде 3 жыл комсорг болдым мен. Сен айтырға тірейсің, что комсомол іші үш түгіл, а? Безделье. Шылай ма? А? Так что ли? Ол қадарысын сен өзің ойлайын абай. Сен ашыларға. Сеңа яшәргә. Менің ойымша, кіші икмәк шешмәсә, станокта эшләмәсә, яки галимнәр кебек фән белән шөгыльләнмәсә, андыйларның хәзер пыты бер тиен. Вакыты җитәр, эшләгән кеше генә почетта йөрер. Ну, брат, родной. Синең уйларың полностью против юнәлгән. Партиягә дә каршы. И меня, да, как члену партии. Как бы сена плохо не стало. Без манда, күн-түні работаем, руководим. Но сен сомневаешься. Ничего. Партияның сен ағына кіші жетер деп ойлаймын мен. Сенің ойларың советский да, коммунистларлық да түгел. Дух какой-то чужой. Нәрсе болайын бұл? Чужой дейін сенің? Мен
Думать етим әлі. Қазір айда, киттік. Кейін. Урам бойлап икәүләшү киттеләр. Біраз баргач, Миньяр інісіне әйтті. Әйләніп қаралы. Ине янда қапқа төбенә чыгып басқан и плачет. Безнең икәүләшү атлаганны карап тора. Мать бит. Гордится итә үзенең шундый юллар белән. Так вот. Икенче ел Рәшит өйләнде. Өйләнгәннән соң барлык тапканын өенә салып яши алып башлады. Үз гаиләсенә кирәк иде. 1958 елның җәендә Рәшит 6 фәннән конкурс сынаулары биреп, Рига шәһәрендә шул елны гына ачылган яшерен ракета училищесына укырга керде. Укырга керү белән Рәшит алдында өр-яңа сораулар килеп басты. Шуларның иң мөһиме кайда яшәргә. Чөнки укырга алганда ук шарт куеп алдылар. 5 ел буена фатир сорамыйсыз. Рәшит көннәр буе фатир эзләде. Сорашты, берәрсенең тәкъдим иткәнен зур өмет белән көтте. Иң беренче сораулары шушы булды. Гаиләң ничә кешедән тора? Хатыным бар. 1 айдан балабыз туачак. Шул сүзләрне ишетү белән фатир хуҗалары кырт кисәләр. Юк. Яш бала белән кирәкмисез. Бер көнне Рәшиткә фатир бәхте елмайды. 40 яшьләр чамасындагы ярлы гына бер урыс хатыны Рәшитнең җиңеннән тартты да читкә алып китте. Бәләкәчегез була икән. Бик тә зур шатлык, бик яхшы. Үземнең бер генә балам бар. Толик исемле. 4 укый. Тик бүлмәбез берәү генә. Үзе булай зур гына, 21 метр. Шунда карават куярга бер пичмак биребез. Айына 3 сум түләрсез. Риза булсагыз. Риза булмыйча кая барсын инде Рәшит? 3 көн килеп торгач, кичен хатынының тулгагы башланды. Рәшит күлмәкчәнгенә йөреп, телефон автоматтан ашыгыч ярдәм машинасы соратты. Ул бик тиз килеп җитте. 50 яшьләр чамасындагы латыш Рәшиттән паспортын сорады. Фамилиясын укыгач, йөзе яктырып китте. Татарлармы? Татарлар. Татарлар булгач яхшы инде. Әллә сез дә татармы? Юк, татар түгел мин. Чын латышмын. Сез татарлар белән бик күп эшләргә туры килде. Телегезне беләм мин. Бик уңган халык сез. Кушканны җиренә җиткереп эшли беләсез. Эш кушсаң, елмаялар да яхшы дип җавап бирәләр. Озакка сузмыйча эшкә дә тотыналар. Бик әйбәт халыксыз татарлар. Әйдә, киттек тизрәк. Сиңа кем кирәк? Малаймы, кызмы? Малай. Айсайда, киттек. Икенче көнне Рәшит укырга барган чакта телефон автоматтан больницага шалтыратты. Телефон трубкасын латыш медсестра салды. Аңламадым. Фамилиясын әйтегез әле. Даминова. Бездә Даминов дигән хатын юк. Бар. Кичә кичке 11ләр тирәсендә генә китердем сезгә. Даминова түгел ул. Дашикова. Шулмы? Шул инде. Кеме бар? Мин аның ире. Малайгыз бар. Котлыйм сезне. 3 кило ярым. Буе 51 сантиметр. Әнисенең исәнлеге әйбәт. Малай. Ул әти кеше булды. Аның улы бар. Нәселе бар. Яши.
Яши, үрши. Зәйнетдин нәселе үзелмәде. Үрши, Алла биргән булса. Мең 959 елның июль уртасында Рәшит хатыны һәм тәпир башлаган улы белән авылга җәйге ялга кайтты. Аның бигрәк тә сукыр әтисен куандырасы килде. Капка төпләрендә утырган әтисе янына килеп җиткәч, кулындагы 2 чемоданны җиргә куйды да, хатыны кулыннан улын алды. Әти, ни хәлләрең бар? Без кайттык. Аллага мең шөкер улым. Бик әбәт иткәнсез кайтып. Әти, менә сиңа оныгыңны, малайны алып кайттык. Зөфәр исемле малай. Худайга мең шөкер, мең шөкер. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Кил улым, кил әле кил. Курыкма миннән, кил. Минем улым, нәселемнең яңа берсе бит ул минем. Каялы улым, каялы. Субханалла, субханалла. Малай бит бу чыннан да бар нәрсәләрне урында ала баса. Мең рәхмәтләр Ходаем сиңа бу малай өчен. Мең рәхмәтләр. Инде хәзер үлсәм дә була. Нәселем үзелмәде, туктамады. Аллага шөкер. Рәхмәт улым. Сиңа да, килен сиңа да. Зурладыгыз мине, малай алып кайтып. Әйдәгез, әйдәгез, өйгә керегез. Юлдан аргансыздыр. Әниегез Зиннәтуллаларга чәйгә киткән иде. Кайтып җитәр инде. Әле сезне 2 көн көтми идек. Тот килен баланы, мин атлаган җиремне күрмим бит. Әниләре дә оныгына сөенеп туя алмады. Коңгырт күзле, кара чәчле, аппак йөзле савыр малай чыннан да алар өчен зур шатлык булды. Барлык туган тумача агайлар арасында Рәшитнең улына тик абыйсының гына ис китмәде. Здорово. Ну как? Жив и здоров? Абый, мин бит малайны алып кайттым. Ана, әти белән сәкедә утыра. Да? Не видал, брат. Извини. Баш тулы уйлар, понимаешь, проработал. Извини. Кая, күрсәт? Нигә күрсәтмәскә ди? Әти алдында утыра бит. Син нәрсә? Син минем дочканы күрдеңме соң? Күрдем. Бик матур бала. Бүләкте алып кайттык. Ладно, алайса. Спасибо. Кая малайың? Бүлмә ишегеннән үрелеп, сәкегә карады. Тик чыгып баланы кулына алмады. Ярар. Әйбәт. Поздравляю. Әниләре телгә килде. Ал инде кулыңа. Энеңнең улы бит. Үз нәселең. Я, кирәкмәс. Елый башлар. Балачыга курка миннән. Утырсын анда, ата янында. Пушкай. Ялдан кайткач Рәшиткә хуҗалары фатирдан китәргә тәкъдим иттеләр. Рәшит көннәр буе фатир эзләп вакытын уздырды.
Фатир табылмады да табылмады. Шундый көннәрнең берсендә аны курс начальнигы үзенең кабинетына чакырды. Мен сезне менә нигә чакырдым? Тыңлый, иптәш капитан. Училищеның диңгез яры буенда урнашкан базасы бар. Беләм. Белгәч бигәбәт. Шунда хезмәттәр өчен офицерлар кирәк. Анда 12 фин йорты төзелеп килә. Фатирлар шунда хезмәткәннәргә. Сез фатирсыз бик каты җәфаланасыз. Шунлыктан сезгә мондый тәкъдим бар. Яшәргә урыным юк дип рапорт язып, академический отпуск сорагыз. Киләсе елның 1 сентябренә кадәр. Шуннан соңмы? Киләсе елның 1 сентябреннән яңадан 1 курска кереп укый башларсыз. Шул рапорт нигезендә. 1 елыгыз югалуында. Ләкин бит 5 елга фатирлы булачаксыз. Уйлагыз. Юк, иптәш лейтенант, мин рапорт язмаячакмын. Ни өчен? Сез мине кышкы сессия сынауларында икелеләр алыр дип уйлап, миннән котылырга тырышасыз. Нәрсә инде сездә минем? Иптәш капитан, мин андый рапорт язмаячакмын. Мин укыганда бер качанда уртада да, артта да йөрмәдем. Һәр вакыт сыйныфтагы 5 кеше арасында булдым. Әтиемә нәрсә диярмен? Мин бит аның бөтен өмете дә, горурлыгы да. Мин 5 ел эчендә хәрби инженер булачакмын. Кумагыз мине. Кишләмәгез рапорт язырга. Син дә Минов аңламадың мин әйткәннәрне. 1 елыңны югалтасың син, ансы дөрес. Тик калган 5 елны бит син фатирың белән яшәячәксең. Ну материалны бик авыр бит сиңа. Булсын. Без авырлыкларга түзәргә өйрәнгән халык. Теләсә нәрсә сәтегез рапорт язмыйм барыбер. Чудак син, Рәшит, чудак. Укы, тырыш. Язма рапорт. Бар. Курс начальнигы белән сөйләшкәннән соң Рәшит кичкенә бер бүлмә тапты. Бүлмә Рәшиткә бик ташады. Кышкы сессия башланырга ай ярым дигәндә Рәшит ныклап дәресләренә утыра алды. Кышкы сессиядә 5 сынау иде. 5 сынауның 2сен 5легә, 3сен 4кә тапшырып, ул курс начальнигыннан рәхмәт белдерүен алды. Кышкы февраль бураннары кытырган бер көнне Рәшит хатыны һәм яшьтә 6 айлык малай белән туган авылына кайтып төште. Бер килсә килә бит ул. Фатир хуҗасы таләп куйды. Балагыз белән безгә бергә яшәргә авыр. Я чыгып китегез, яисә балагызны авылыгызга кайтарыгыз. Рәшитнең әтисе йортында көтелмәгән кышкы кунакларны күргәч, зур аптырашта калдылар. Чишнеп, юынып, табын янына утыргач кына сорашулар, сөйләшүләр китте. Ни булды, балалар диде әниләре. Һич көтмәгәндә кышкы буранда сабый баланы шул хәтлек авыр юлга алып чыгалармы инде? Суык тидереп, Ходай сакласын, ул булу бар бит. Яшәүләр бик авыр әни. Минем алганга җитми. Алган акчаның яртысы фатирга түләргә, утынга, электрга, суга китеп бара. Укырга кирәк. Менә улыбызны монда кайтып калдырырга булдык инде. Хатынын да эшкә кертергә иде. Тавышсыз, тынсыз гына чәй эчеп утырган амысы телгә килде. Кемгә калдырасыз инде? Үзегездән артып булган малайыгызны. Монда кем карарга тиеш инде? Сезнеңчә, а? Әбиләргә калдырырбыз инде. Кая булсын? Алар ризалык бирерләр карарга. Балалар бакчасына йөререк булгач, эшкә җиткәч, алып китәрбез дип уйлыйбыз. Шуннан? Нәрсә шуннан? Хатының эшли башлыймын инде. Исәп шулай инде. Конечно. Жон офицер бит не работает. Син дә моңарчы так делал. Әти әнине тут старший брат ошата, киендерә. Син горта типтер яшисең, а? Даже жена даже не работала. Я говорю, малай, безне кебекләр түгел.
Жена офицера. Шәһәрдә постоянный прописка булмыйча эшкә алмыйлар. Постоянный прописка булмагач, езжайкеге элек су иткән җиреңә. Тавында киенкелек артканнан арта барды. Мин абый укырга кирәк. Инженер булырга кирәк. Миньяр иши бетермәгән чәен читкәтеп аягына басты. Миньяр дим. Миньяр, улым. Сен, старик, кысылма. Отжил свое. Знаю, нәрсә эшләргә. Укырга кирәк аңарга. Говно ты. Ташла укуыңны. Минем өчен история укыйсың. Сапляк. Әллә укып, ученый булырга не булисыңмы? А? Так думаешь, что ли? Привал мне синең укуыңа. Давай, больше помогай, атай белән инәйгә. Синекеләр дә бит алар. Рожали тебя, дурака. Мин кулымнан килгәнне һәр вакыт җибәреп торам. Шул ярдәм иткәннән артык ярдәм итә алмыйм хәзергә. Үзем гаиләм белән кешесендә яшим. Шулайдыр бик. Ана, өстеңдә нинди затлы свитер. Миңа ул төштә дә керми. Нет, что послать родному брату. Үземнең светы түгел бит ул. Кешенеке, дустым Юрныкы. Юлга сорап алдым, üşмәс өчен. Ну хватит врать. Совесть юк синдә. Говно син, бер абыеңа. Баланы тинчекләрне күтәреп, карлы тыкыр аша бабасы йортына атладылар. Артыннан атлаган хатыны изгәрәгән җанны мыжлап тагын да изгәли иде. Искә юк. Торырга фатир юк. Балама урын юк. Нигәләр дип шул кадәр бәхетсез булдым икән? Нигәләр дип мин синең тасма телеңә ышанып, сиңа чыктым икән? Исәнтәй. Бәхетсез башкайларым. Әбиләренә кергән уңайга бала-чагалар йөгерешеп килеп, Зөфәргә ябыштылар. Китте шаушу, көлешу, кычаклашу, үбешү, сөйләшү. Икенче көнне бабасының бер туган инесе Миңлебай аларны кичке ашка чакырды. Табында райкомда икенче секретарь булып эшләгән Гибадуллин Тимирхан белән аның хатыны Фатима апа иделәр. Миңлебай район советы рәисенең ярдәмчесе һәм райондагы барлык эшләрне ул иштыра иде. Мыш-мыш килеп тыналучы, олы гәүдәле, кара тут йөзле, зур кылыч бырлы кеше 5 фут Миңлебай. Азрак хәмер авызына ләксә, аны сөйләвеннән Сталин үзе дә туктата алмый. Авыл шулай ди. Тавын бик күңелле һәм матур үтте. Тимирхан абый латышлар турында, аларның тормышы һәм үзләрен немец куллыгыннан коткарган урысларга мөнәсәбәтләрен төпченеп сораштырып утырды. Рәшит латышлар турында булай диде. Прибалтиканың латышлары да, литвалар да, эстоннар да урысларны һәм хәрбиләрне яратып бетермиләр. Урыслар килгәнче без яхшы яшидек, хәзер Латвияны талау бара диләр. Габидуллин Рәшитне бүлдереп сорады. Син латышлар белән аралашканда шундый враждебный сүзләрне тыңлыйсыңмы? Тыңламыйчы. Кая барасың? Бер урамнан, бер юлдан йөрисең бит инде. Менә бит сезнең белән дә көтелмәгәндә килеп очраштык. Габидуллин ризасызлыктан кызарып чыкты. Синең үзеңдә дә шундый латышлар духы барлыкка килгән ахырсы. Син бүген көндә совет офицеры. Ишелгән аракы Рәшитнең дә башына китә башлаган иде. Шунлыктан ул сөйлисе сүзләрен бик сайлап тормады. Мин бүген көндә хәерчи хәлгә төшкән совет офицерымын. Ашарга юнлы ашым, яшәргә урын да юк. Кеше усакасында көн үткәрәм. Хуҗа сөйләшүнең кискенләшә башлаганын сиземләп, алдындагы рюмканы күтәрде. Әйдәгез, берне тотыйк әле. Әллә кая киреп китмик. Мин менә монда табында утырганнарның исәнлеге өчен
тос тәкъдим итәм. Фронттагы кебек. Битергәнче җибәрик әле. Каршысында утырган Фатима апаның каралып чыккан йөзенә карап, Рәшит үзенең артыграк уйламыйча сөйләп ташлаганын чамалады. Хатыны белән бергәләп, ул кичне Рәшит тып йортка китте. Алар анда барып кергәндә, түр якта апасы, әнисе, әтисе шәүләшеп, күңелсез генә сөйләшеп утыралар иде. Утырышкач, һәр вакыт елмаеп сөйләшә торган апасы төссез тавыш белән сораганда итте. Буран басылмыймы? Юк, кичә генә. Кичә Миңлебайларда кунакта булгансыз икән. Әйе, кемнәр бар иде тагын? Бездән башка Габидуллин Тимерхан абый белән хатыны Фатима апа гына иделәр. Башка кеше юк иде. Әнисе нәрсәдер сорарга уйлаган иде угай, өлгерә алмый калды. Син сволочь! Нәрсә балта иттең син ул кичен тагында? Уң кулын йодрыклап сугарга дип күтәреп, Миньяр Рәшиткә таба ыргылды. 2 яшьлек кызлары бар тавышы белән акырып еларга тотынды. Рәшит сул кулы белән абысының һавадагы кулын эләктереп алды. Тукта хәзер үк, тынычлан. Син кичә Бишут Миңлебайда антисоветский агитация алып баргансың, сволочь! Сибергән эт яшен ташлый ди. Разжирел, офицер сраный. Ну как офицер стал. На славную партию нашу тянешь. Подонок! Нәрсә кытырасың син? Нинди агитация тагын? Мине бүген второй секретарь райкома вызвал в кабинет. Из-за тебя говно. Минем бөтен карьера бетә. Син анда весь вечер син анда антисоветчины нес. Син ялгышка ясасың. Бәлки оңга бетермәгәнсеңдер. Ул сорады, мин җавап бирдем. Кап-кади табындагы гәп барды. Бошың җитми икән, надо молчать в тряпочку. Миңа ул бүген говорит, үзең ишәсең. Ә бер туганының антисоветчик ул беткән. Училищены сапсать грозил. Сөйләмә юкны. Рәшит яклап хатыны кушылды. Рәшит анда бер начар сүз дә сөйләмәде Миньяр абый. Тимерхан абый сорашты, Рәшит шуның сорауларына җавап кына бирде. Ну ты, проститутка, ты еще миңа. Беркем дә аңлап өлгермәде. Хатынны күтәреп, ишек ягына бер бастырды да, тизе белән артына китереп типте. Пошла! Пошла, проститутка, вон моннан! Рәшит аның кулыннан эләктереп алды һәм карват ягына этеп җибәрде. Үй эче тавыш, гауга, елаш, кычкырыш белән тулды. Син абзый кеше, кулларыңа йөк бирмә. Монда миндә бар, аның иге. Тик Миньяр туктарлык хәлдә түгел иде. Уң кулын йодрыклап, Рәшиткә селтәнде. Рәшит аның кулын артта кайырып барды. Миньяр акырып алга илде, авыртына чыдый алмыйча аякларына тезләнде. Ятсыз! Абыеңа кул күтәрәсең бит, тукта! Рәшит бер кулы белән сугып ишекне ачты да, икенчесе белән хатынын эләктереп, аны тышка атып җибәрде. Аның артыннан күлмәкчән генә килеш, үзе дә буранлы урамга атлады.
Икенче көне Рәшит илә җитәрәк кенә ялгызы ата йортына кайтты. Өй эче үлек чыккандагы кебек тып-тын иде. Бабасының тунын салып, ишек төбендәге чигә элде дә, исәнлек саулык сорашып, түргә узды. Улы килеп керүгә үк, әнисе елый да башлады. Әтисе дәшми генә стәл артында утыра иде. Рәшит, әтисенең йөзенә карагач, тетрәнеп китте. Аның сукыр күзләреннән эре-эре яшь бөртекләре тәгәри иде. Бала, диде әнисе. Рәшит әтисе янына барып утыргач, шулай итәләрме инде соң? Начармы, яхшымы, бер туган абыең бит ул сиңа. Бер карында яткансыз бит сез. Әни, минем нинди гаебем бар соң, ә? Ул райком Тимерханга нигә дип каршы сөйләргә инде? Алар кулында булач. Абзаң шулар куласында эшләп йөри көн-төн. Шуны да аңларлык түгел икән башың. Нәгүзем билла. Рәшит бик озак дәшмичә утырды. Иртәгә китик инде без. Монда юньле көн, юньле сүз булмас. Бер ишкән, хайванга әйләнеп беткән минер аркасында күпме сүз, күпме көләшү, күпме кычкырыш, талаш. Мин бит монда рәхәт тормыштан кызык эзләп кайтмадым. Хәерчелектән, нужа, мохтаҗлыктан бердән-бер газиз баламны калдырга дип кайттым. Яшәргә мөмкинлек калмаганнан. Без атаң белән Рәшит улым икәү генә киңәштек тә синнән үтенеп сорарга булдык. Син безне ут эченә тыгып китмә инде. Йөрәгең мәрхәмәтле бит синең ифрат та. Нихәтлек кенә үзең авыр булса да, абзаңнан гафу үтенеп кит инде син. Атаң белән безне хараплар итмә инде зинһар. Күреп торасың, атаң тере гарип бит. Бер тамчы да күрү бит. Соң бит әни, минем бер гаебем дә юк. Нәрсә дип гафу үтеним инде мин? Бер туктаусыз ичә бит, күрмисезмени? Абый диген, гаеп миндә диген. Әтияни хакы өчен гафу итинде диген. Зинһар диген. Әбиткә кайта ул закламыйча. Шунда әйт. Шул чак әтисе утыргычыннан җай гына торды да улы янына килде. Сул кулын улының аркасына куйды, уң кулы белән аның чәчләрен сыйпады. Нәкъ кичкенә малай чагындагы иттереп. Рәшит, улым, инде мине тыңласың. Син дөресен әйтәсең. Шавыйың. Ишкәчтен нәрсә сөйләнгәнен, нәрсә кылынганын белми дә, аңламый да шикелле. Соңнан исенә төшерәмиме, теләмиме, белмәсең ансын. Син шушы формадан ардан гафу үтенмичә китә торган булсаң, бетерә ул безне. Мин синнән, улым, бер кайчанда бер нәрсә дә сорамадым, үтенмәдем. Синнән генә түгел, беркемнән дә сораганым булмады минем. Инде синнән, үземнең төпчек улымнан үтенеп сорыйм. Гафу үтенеп кит. Гаебең булмаса да, гафу үтенеп кит.
минем хакка, әнең хакына. Синагар. Ике сәгать тирәс үтүгә абыйсы Миннияр кайтты. Кергән унга исәнләшмичә генә түргә узды. Син, абый, гафу ит мине. Гаип миндә. Ну вот. Хотя и сволочь син. Может быть и по-человечески. Тот абзаңның кулын. За дружбу. Бар. Ике ярты акнал. Обмоем бу. Извини меня. Икенче көнне иртүгә Рәшит хатыны белән юлга чыкты. Сез күренекле язучы, галим һәм җәмәгать эшлеклесе Зәки Зәйнуллинның «Ата нигезе» дигән әсәре буенча эшләнгән моноспектакльнең икенче өлешен тыңладыгыз. Аны эфир өчен тавыш операторы Гөлнара Хикмәтуллина, режиссер Әлфинур Хисами һәм мөхәррир Рөстәм Акъегет әзерләде. Әсәрне Россия Федерациясының халык артисты Әсәр Шакир башкарды. Моноспектакльнең 3нче өлеше 27 июль көнне 15 сәгать 10 минутта яңгыраячак. Казан сөйли. Хәерле көн, хөрмәтле радио тыңлаучылар. 15 сәгать 10 минут. Сез Татарстан радиосының Шимбә программасын тыңлыйсыз. Әдәби тапшыруыбызны башлыйбыз. Бүген без сезнең игътибарга күренекле язучы, галим һәм җәмәгать эшлеклесе Зәки Зәйнуллинның «Ата нигезе» дигән әсәре буенча эшләнгән моноспектакльнең 3нче өлешен тәкъдим итәбез. Әсәрне Россия Федерациясының халык артисты Әсәр Шакир башкара. Мен 1961 елның июль азагында авылга ялга дип хатыны белән кайтканда, өй артындагы 2 юан тирәкне кисеп ташлап, шулар урынына абыйсы яңа йорт бурасы утыртып куйган иде. Үзе авылларында, колхозда парторг булып эшли икән. Кайтканның икенче көнендә үк иртүк Миннияр Рәшитне матайның коляскасына утыртты да, авылдан 3 чакрымда урнашкан салкын чишмәгә алып китте. Әйдәле. Ике брат рәхәтләнеп утырыйк, сөйләшик әле. Киттек минем белән. Барып туктаган уңайга Миннияр матай коляскасыннан бер киндер тыкча китереп чыгарды. Шуннан бер кашан килеп чыкты. Ул кашанны читкәрәк җәйде дә, уртасына тыкчадан коньяк тартып чыгарды. Рәшит шундук сагая төште. Максаты нәрсәдә моның? Гомердә булмаган коньяк куйды. Да не думай. Икәү генә посидим, үзара аңлашыйк. А то все мешают. Синең хатында и моя тоже. Анасын ине, понимаешь, ведь не рюмкалар кадәр алып килгән. Рәшит кажан өстенә тараткан кыяр, помидорлар, пешкән ит, котлет белән тулы 2 тәләнгә карап, тагын уйлап куйды. Хатын әзерләгән бу ашамлыкларны. Димәк, аларның монда чыгасын Кәрибә белгән.
2 шәнечке белән бер пычакта куелган. Җирҗәйдә. Коньяк чигәләр. Мин как колхозда, как стал парторгом, так бөтенләй тукталдым теге аз-аз ишкеләүдән. Ярый, брат. Мин үзең беләсең инде. Партийный работникмын. Кристально чисто булырга тиешмен. Как ни говори, боевой комиссар. Күптән парторгмы? Мин сиңа язган идем бугай. Марттан бирле. Карьерның теге герой браты помог. Комсомолчыдан киттеңме ни? Возраст, брат. Быел 32 яшь будет. Возмужаем. Ничексың, эшләп буламы? Без эшли алмаган эш була димени. Без боевой комиссарлар бар нәрсәндә булдырабыз. Безнең кулда бит власть. Колхоз рәисе белән мөнәсәбәтләрең ничек? Аштанам. Мине куйганда райкомда булай әйттеләр. Син парторг. Сине партия колхоз рәисе сәясәтеннән контроль итеп җибәрә. Контроль. То есть, аны постоянно мин, боевой комиссар, контроль астында торырга тиеш. Понял? Нәрсә була инде ул? Ну как же? Сәсилгән җирне аз иттереп күрсәтмәсен, урып алынган игенне яшереп калдырмасын. Все должно быть сдано государству. До последнего зерна. Коммунизм строить тәвсит. Ну же непонятно. Мин, как боевой комиссар, тукталавы, монда ул боевой комиссар дигәннең нәрсә катнашы бар? Тотасында шуны кыстырасың. Мин ярның йөзе каралып чыкты. Айда, тотыйк әле. Как ике родной брат утырыйк әле. Менә шушы матур салкын чишмә янында. Иштеләр. Вот син знаешь Валине? Кайсы Вали? Мәмәкме? Точно. Миңа яңарак кына әйтә бу. Син колхозда безнең кебек ныклап эшләгән кеше түгелсең. Бөтен эшләгәнең армиягә киткәнче 2 еллык булгандыр. Синең кебек үзе эшләмичә, безне эшләргә өйрәтүче надзирательләр синнән башка да җитәрлек монда ди. Ну, мин аны, конечно... Сәйит хитрый. Бөтен колхозны бер үзе кулында тота. Мине бик умел иттереп читкә тәрә. Синең эшең воспитание колхозникларын ди миңа. Ә мин әйтәм, Сәйит абый, син председателем колхоза килгәндә, колхозның 1,5 миллион рубль гына бурычы бар иде. Ә хәзер 4 миллионнан артып китте. Как понять моны дим? Рашид сая башлады. Чөнки Сәйит абыйны колхозчылар кешелеклеге, ярдәмчелеге өчен хөрмәт итәләр иде. Ну, тотайды. Боевой комиссар абзаң өчен. Иш. Ну, мин әйтә. Син мине яртуган аңла. Сугыш тәмам булганга 16 ел ди. Ә халыкка җитәрлек икмәкне һаман бирә алмыйбыз ди. Халыкның тамагы тук булырга тиеш. Иң беренче чиратта игенченеке ди. Ә мин әйтәм, государствога долг растет. Надо платить дим. Ә ул көлә. Ә мин әйтә, колхозларны уйлап чыгарганнан бирле аларның бурычтан башлар чыкканы юк ди. Шуңа төзелгән ди алар. Вот и сөйләш аның белән, Ә үзе коммунист. Фронтовик. Менә орденнары җитәрлек, понимаешь? Абыйсы бүген юмарт иде. Ярты коньяк бетүгә, бер ярты агарак килеп чыкты. Абый, син рульдә бит, аннан гаи да бар. Ваш, үзебезнең кулда. Парторги мәңгелеккә. Гаи
Біз құшқанын өте тұрған бір орган ғана бет ол. Шынлы, боевой комиссар абзаң бар шақта қорықмыш еш. Инәй бит, бик тә зәһәрләнде. Безгә, ике братка, нәрсәдер эшләргә кирәк. Ничек инде? Зәһәрләнә. Син дип һәр чак үлеп тора идем арчы. Жизнь, малай, бик тә сложная штука бит ул. Юк, син әле аңлап бетермисең, малай. Вот син кто инде, Ну, кто син? Мин кто инде? Мин үзең беләсең. Инәй безне йорттан куа. Да, по-настоящему. Ата нигезеннән. Мине үзеннән туган баласын куа. Ни өчен? Понимаешь? Причинасы да юк совсем. Ну, алай булмый инде. Узган ел мен улымны кайтырганда, әни тулсынча синең яклыгына иде. Бер гайбым булмаганга, синең каприз аркасында әти белән әни мине синнән гафу үтендерделәр. Ну, зачем? Ну, зачем ты? А? Ну, зачем син шулай? Миңа и так тяжело, а син... Ну, браток син минем. Молодец, син. Рашидка, молодец. Молодец. Уже 3 курса окончил. Миндә дә бардыр гайып. Может быть. Да. Но ведь синде дә җитәрлек. Да. Җитәрлек. Бар бит синде дә. Ярар. Син минем сорауга җавап бирмисең. Ни өчен сине башка чыгаралар? Башка чыгаралар? Мине? Кем? Үзең әйттең бит, әни куа дип. Әйттем. Вот именно. Куа инәй. Башка чыгармый, а куа. Именно уйлыйм. За что? И не понимаю. Ну, инәйгә мин әйтәм. Яңа бура утыртылган, күп мираска чыккан, мин кая барыйм дим. Ә ул зәһәрләнә. Ну, нәрсә ди? Ана, элекке колхоз дворы янында җир бирәләр яшьләргә. Яңа урам сөйләр. Шунда күченегез ди. Колхозныкы сиңа да җитәрлек, аның ди. Ну, инде моннан чыгасыз килмәсә, читән ватып, тыкрыктан үзеңә яңа капка ач ди. Ты син понимаешь? Аңлашылды булды. Аңлашыла башлады азрак. Син абый кеше ишегеңне ташлый алмыйчы, әти-әнигә тыныч көннәр күрсәтмисең ахырысы. Бүген дә. Ты что? Мин март айында Кәрибәнең абысына Герой Советского Союза торжественный сүз бирдем. Ишене ташлыйм дип, и парторгым стал. Ул ярдәм итте миңа парторг булырга. Сәйд белән друзьялар бит. Парторг булсам, капля да в рот брать не буду идем. И нәрсә и? Марттан бирле эшкәнең юкмы? Юк һәм булмаячак. Ә бүген тик бит синең хөрмәтеңә генә. Ну, ярар. Шулай да булсын ди. Миннән нәрсә телисең? Синнәнме? Миннән? Инә йортны төпчек булганлыктан синеке ди. Сине үзләренең наследнигы ди. Ну, инә янды сүзне кая белсен инде. Белмәгән юганың әй.
Әти дә шулай дейме? Атайка молчит. Мына үзе инә яклы. Әйк апа, нәрсә диләр инде? Синең якларда бит. Миньяр кулыңа селтәде. Җавап биреп тормады. Үрелеп, алдындагы тулы рюмканы алды да авызына куйды. Тагын салды, тагын ичте. Ярар абый, мин әтияне белән сөйләшеп карармын. А что там еще сөйләшергә? Ул карт белән карчык минем турда, Кәримә турында да ничего хорошо не скажут. Тышталар белән сөйләшсәң толык. Сиңалар инде хәзер карт белән карчыклардыр. Ә миңа әти белән әни. Күп нужалар күреп, күп эшләп безне үстергән җаннар алар. Ладно. Шутка гына бит шундай. Шутка. Шутка. Йорт турындагы сөйләшүне әнисе белән Рәшит алып бардылар. Әтиләре дәшми генә читтә утырды. Кирәкләре юк. Ирнең дә, хатынның да. Инде туйдым дигәч тә туйдым. Абзаңның исәнник кылганнарын сөйләп тә бетерерлек түгел балакаем. Үзенең ичмәгән көне бик сирәк. Ярар карчык. Кирәгеннән артык кызып китмәyin син. Үзебезнең бала бит. Ни сөйләсәң дә. Аннан соң монда елап иш чыгарлык түгел. Шулай атасы, шулай. Үзебез аздырдык. Солдаттан кайтканнан соң үзебез. Тик нишләмәк кирәк соң инде? Чыкмасын урамга, ишетелмәсен кешегә дип. Аңлар, туктар дип фикер йөрттек. Бездә дә булгандыр инде хата. Булмагандыр дип әйтеп булмый. Дөнья булгач, төрле хәлләр булгандыр инде. Әти, әни, мин нәрсә дип әйтергә дә белмим. Укуны бетереп инженер булырга тагын башламаган 2 ел бар. Шуңа карамастан армияләрен бүгеннән үк ташлап чыгып китәр идем. Тик офицерларны җибәрмиләр. Аннан авылда да әйтерләр. Абыйсын йорттан куа дип. Әйтсәләр әйтерләр. Кеше авызын тубалап булмый инде ул. Син төпчек малайсың. Шунлыктан йортта сине булырга тиеш. Тик син улым армияңнан китмә. Истең бөтен, тамагың тук. Инде менә инженер булырга торасың, Алла бирсә. Укуыңны бетер. Аннан соң күз күрер. Кулыңа инженерлыкка булган документыңны ал. Кеше бул. Без түзәрбез. Тик менә утын ягына борчый. Сыерны бетерербез. Тотсак бер кәҗә, 2 сарык, унлап тавыктарбыз. Шул булыр асраган мал. Эй, Илаһым Кәрим. Яшәрбез иншалла. Илдә чипчек үлми. Ну атаң белән безнең икебезгә күп генә кирәк инде. Бер телем ипекәйдә, бер самавыр чәй. Шул җиткән безгә. Насыйп булмады бит бала. Синең белән безгә бергә яшәргә. Төп йортта калдырырбыз дип кенә үстергән идек сине. Бик зур өметләр багылаган идек. Үтә дә михрибанлы баласың да бит. Узак мөркәйләрең урыс арасында, чит якларда. Елына бер кайтып утын хәстәрләп китсәң, синнән безгә шул җиткән. Әниң белән икебезгә колхоз бергән 40 тәңкә пенсия бар. Ибитузга шул җиткән безгә. Кулыннан килгәнен азрак салгаласаң, синнән әллә нәрсә кирәкми безгә. Малайың үстер. Утыра торгач, бер карарга килделәр. Тыкрык ягыннан үзенә айрым капкачсын. Теләге булса, бакчаның яртысын бүлеп алсын. 2 сарык төп йортта калдырыла. Сыер, башмак, калган сарыклар аларга.
Икенче көнне Рәшит абыйсына әтисе әнисе белән бергә уйлаган карарны җиткерде. Мине йорттан куганыгызның причинасы нәрсәдә? Эчәсең, холыксызсың. Әчүн ташласам, совсемга. Белмим инде, нәрсә дияргә дә. Армиядан кайтканнан соң күп тапкырлар ташладым бит инде. Елына бер генә түгел, берничә. Әти әни ничекләрдер. Ә мин ышанмыйм синең ул сүзләреңә. Син башка чык. Утын печән ягын үзем кайгыртырмын. Артайган көннәрендә аларга тынычлык кирәк. Ә синнән тынычлык юк. Почему сез ишәү генә решать итәсез минем судьбамны да, һәм минем семья хакында? Вот көннән апа кайта. Все соберемся, киңәш итик. И мин шунда слово даю. Пить перестаю совсем. Бросаю пить. Аннан минем ишүдә бит инде так себе. Аны ишүдеп тә булмый. Но юкны сөйлисең. Мин күргәндә һәр чак ишкән буласың, һәр чак холыксызланасың. Әти белән әни беләләр инде синең ничек ишкәнеңдә, нәрсәләр кылганыңда. Яшь чагында атай да ишкән инде. Белмим. Мин үз гомеремдә әтинең исерек чагын күргәнем юк. Ялаяк матигә. Ну, туктатыйк бу сөйләшүне, җитте. Ну ладно. Апа кайтсын. Көннән ике балаларын яртып, апасы белән җизнәсе кайтып төште. Икенче көнне Рәшит әнисенең япа-ялгыз үй эчендә елап утырганына тап булды. Син нигә елыйсың, әни? Нәрсә булды? Әти янда капка төбендә күңелсез генә утыра. Син монда елыйсың? Булмады бу, улым. Абыең, апаларың бездән башка җыйналып сөйләшкәннәр йорт турында. Сине дә кыстырганнар. Үзе армиядә йөри, зур акча алып, үзенең яты да юк икән. Йортны эләктерергә кайткан икән диләр сине. Бутты син безне кутырткансың, абзаңны йорттан куарга дип. Бутты сине хатының кутырта инде. Минем хатымның авылга кайтудан кутыша. Авы яклы. Аның бөтен курыкканы, сез әти белән икәү генә калсагыз, ныграк ярдәм итәргә кирәк булачагы. Шулай балам. Һәр кем үз файдасын кайгырта шул монда. Абзаң әле без яшәгән йортны саткач, акчасын сезгә бүлеп бирәм дигән апаңа. Күпмегә генә китә инде бу йорт? Тузган бит инде. Моннан соң нинди бүлеше ди ул? Шуның белән байып буламыни? Ярар, улым. Җиңәрлек түгел буларны. Ходай алдында ниндидер гөнаһларыбыз бардыр инде. Шуңа җәзасын бирәдер. Әтиң белән шулай дип сөйләшәбез инде, аптыраганнан.
1962 елның августында Рәшит кичке якта авылына автобус белән кайтып төште. Капкалары төбенә килеп җиткәч, ул тукталып калды. Туып үскән йорт юк иде. Аның урыны тазартылып, сибереп куелган. Тик нигез ташлары гына калган. Йөрәге сыкрап куйды. Ул үскән йорт юк иде. Абыйсы салган алты пичмаклы яңа йорт калай белән ябылган. Зәңгәр рамнары белән Рәшиткә чит кешегә караган кебек тәкәббер генә карап тора. Абыйсы эшеннән кичен генә кайтты. Прости, задержался. Райкомнан килгәннәр иде. Келәтләрен тикшереп йөрделәр. Шуларны сопровождать итеп йөрдем. Искине саткансың икән. Әйе, саттык. Мин хатка язганны үтәдеңме? Напомни-ка. Нәрсә иде ул? Абыйның хатлары. Извини, забыл, извини. Ну, абый хатлары бит алар. Ну и что из этого? Абыйның истәлеге булган хатлар юкка чыкканнар. Мин апалар белән килештем дә саттым. Миңа деньги нужны были. Хатлар, ну и что? Үлгән артыннан үлеп булмый инде. Извини, права качаешь. Опоздал. Все. Дом сатылган, деньги бүленгән. Зря стараешься. Миңа акча түгел, абыйның хатлары кирәк. Ладно. Үлгән биткән, смертью храбрых за родину и так далее. Хәзер сиңа монда төпчек кисәгенә ата йорты юк. И мин төпчек дип монда мал даулап йөрмә. Минем бер качанда мал даулаганым юк. Икенче көнне абыйсы 4 кеше яртып өйгә кайтып керде. Килеп кергән уңайга: "Привет. Привет, офицерым. Привет. Әйдәгез егетләр, утырышыгыз. Бу егетләр районның будущиялар. Барсы да дейсенслар. Гордиться итәргә кирәк, алар белән бер табында утырганнарга. Утыр, Ленкаш, утыр. И телеңне тыйып утыр здесь. Понял?" Ищу кызганнан кыза барды. Кызарып, тирләп чыккан йөзләр, ит майына буялган бармаклар, шатыр-шытыр итеп сөяк сыныралар. Сүзләр. Да, малай, булды бу. Нуриевка лично үзе доложить итте бит, Эш көн-төн булды инде, битва за урожай инде. Әйдәгез егетләр, шушы выдающихся уңышлар өчен берне кагып куйык. Әйдәгез. Иче тәмәке төтене тирләгән ирләр исе белән тулды. Кемнең нәрсә сөйләгәнен аңламаслык дәрәҗәгә килеп җитә башладылар. Бер-берсен мактар сүзләр дә башлагач, Зөфәр дигәннәре тавышсыз, тынсыз гына өстәл артында утырган Рәшиткә дәште. Син эчмисең бердә? Әллә безне уважать итмисеңме, Ну, хөрмәт иткәнне күп итеп аракы чип күрсәтәләр инде. Тыңлап утырам әле, нәрсә сөйләгәнегезне. Минем өчен булар бит барсы да яңа. Шулаймыни. Яңалыкмыни. Ну-ка, ич давай. И никаких. Нәрсә? Тыңлап кына утырырга әллә син берәр доносчикмы? Ну, ич әле. Безнең барыбызның да исәнлеккә. Ну, ич, офицер, ич. Без суйдырабыз сезне армияда. Ич, давай. Гафу итегез. Бердә трактор рычаг артында утырып җиргән сөргән кешегә ошамыйсыз берегез дә. Ну-ка, держи до дна. Что? Безне уважать итмисең, Безне уважать итмисең, что ли, Ике кулы белән стаканны алып, Рәшитнең авызына китерде. Ну-ка, пей. Юк, җитте. Кишләмә мине. Күп мишәргә мин үзем беләм. Ярар, мин яр. Кишләмә кешене. Безне кыста давай. Безгә бара ул. Офицер булмасак та. Күңелле генә көлешеп алдылар да, тагын сөйләшә эчәргә тотындылар. Бераз вакыт узгач, Рәшит алар өчен
бөтенләй юк иде. Кая барасың син, балам? Яңгыр ява бит. Авырга китә башлады әле бу ишү. Әбиләргә барып ятыйм әле мин. Балай күп ишкәнем юк иде минем. Ай, ишкәнем юк иде дип утыр кеше арасында сөйләш. Аларның үз сөйләшү анда. Мин барыр артык китим мин. Кичен кайтырмын. Ике көн узгач, Рәшитнең әбиләренә яшьлек дусты Римнең әнисе Мөхтәрәм апа килеп керде. Исән саулыкмы сезләрдә? Ничегрәкләр яшәп ятасыз? Әйдүк. Мик бактап ирисен икән безне. Әйдә, түрдән уз. Сәке кырына утырып, дуга кылдылар. Мөхтәрәм апа түргә карап алды да: "Миңа Рәшит кирәк иде бит. Аны ашка чакырга килгән идем. Әллә өйдә юкмы?" Өйдә кияү. Теге якта. Нәрсәдер яза бугай. Кияү, Мөхтәрәм апаң килгән сиңа дип, аш калырга. Ишектә Рәшит күренде. Аның ике ирендә калын булып шишенгән, өскесе ярыйсы гына яралган, сул күз төбе күгәргән иде. Ни хәлләр, Мөхтәрәм апа? Исән сау яшәүләреме? Хәбиб Рахман абзый, исәнме? Аллага шөкер, барбыз да исән сауларбыз. Үзең күренмисең дә. Элегрәк кайткач килеп, хәл белә торган идең. Абыең да нигә килми икән ди. Сезнең кайгылар китеп тора бит әле монда. Нәрсә булганын белергә тиештерсең ни син? Бөтен авыл белгәнне. Миңа ни? Туган сугыша да, яшә дә инде ул. Үзегез беләсез инде. Бүген көндез башка безгә кил. Үзең генә. Чит бер кеше дә юк. Абзаң белән утырышсыз сөйләшеп. Минем урамга чыгарлыкны калдырмадылар бит, Мөхтәрәм апа. Үзең күреп торасың. Чакырыгыз рәхмәт. Минем кунакка йөргә бер дә кайфым юк бит әле. Шунлыктан юкны сөйләмә. Кемнең кем икәнен без синнән яхшырак беләбез. Чакыргач кил, утыр, сөйләш. Дөнья булгач төрле хәл була инде ул. Бар кияү, аштан олы булырга ярамый. Борынгылар сүзе, бар. Ярар, мин китим инде, ашатыр дисем бар. Соңга калмый кил, Рәшит, ярармы? Ярар, Мөхтәрәм апа, килермен. Син нәрсә уйлыйсың кияү? Бу Мөхтәрәмә нилектән чакырга килгән икән сине? Кайткан кунагы ни юк. Элекке елларда сине чакырганы юк иде бит. Мин ярының минем белән чырашсыз килгәндер инде. Мөхтәрәм апаны ул җибәгәндер дип уйлыйм мин. Әллә бармыйсыңмы кияү? Ашка дип барып, абзаң башыңны харап итеп ташламасын. Ана бит кичә нәрсә кыланды? Үзең әле генә барырга үгетләдең, инде киресен әйтәсең. Мин бит ул кичне нык кына эчкән идем, әби. Аннан соң йоклаган идем. Шунлыктан аның сукканына тиз генә ушма килеп булмады. Иде барына башны бәреп суккан бит хайван. Ярый исән калганмын. Былай уйлагач, син барма инде кияү. Я, бер нәрсә эшләтеп куяр үзеңне. Миңа көче җитми аның. Аннан соң бик куркак та ул. Мин аның шундый икәнен үскән чактан ук беләм. Әти-әни анда ут эчендәдер инде. Уллары сугышканнар бит. Иллеме ят инде миңа. Ят. 30-ны узган абыйсы кайткан офицер энесен кыйнаган дигән ишетү. Мин бит үз гомеремдә
бір кішіден де суқтырғаным жоқ еді. Суға тұрғанларға бір гіне берейдім мен. Ятайданнан тұра алмышы. Бұл хайван. Барам. Көрем әлі мен аны. Атшымда көз көрер. Нәрсе шәрге екенін. Әй күйеу, бір ұқсақ бұл енді. Башлап суға көрме, абзаң бит. Рашид Хабиб Рахман абзыларға барып кіргенде, үй ішінде хужалар өздерігіне еді. Исәнләрмісіз? Әйдік, Рашид, әйдік. Сал аяғыны үт түрге. Рашид алғыяқ қауызды. Сандық үстіне отырды һәм хужаға еріп, бисмилла айтып битін сыпырды. Тағын кім бола? Ой, кім бола деп енді? Yok бұтен кіші. Кім болсын тағын? Сен де енді абыйың Минияр бола. Абзаң білән икеуден икеугіне шүкірдәшіп. Шушының сөйләшірге керек конкрет иттіріп. Менің сөзім шул, Рашид, сиңа. Өз йұртығызда урамда соғышы түгел. Әлі нәрселер іштеп ташлағыз. Тек менің үйімде абзаң келгеш соғыш қышқырыш болмасын. Аңла сені харшуны. Шақырмасқа керек еді сізге мені. Әйткеніңні аңладым, Мұхтарам апа. Аңладым, қайғырма. Аңласаң бегейбет. Сенің сөзің сөз енді ол. Болды бұлай болғаш. Сен кетерсің де барысың. Әбет бізге мұнда дүния күтесі бар. Шуның қолына қалабыз бейт. Бір гіне сұрауы, Мұхтарам апа. Мені мұнда шақырға Минияр құштымы? Құштымы деп енді, ол айттенді бізні ұшыраштырғыз әлі деп. Икеудеңнен икеу сөйләші сөздеріңіз бар деп. Өзінің әтияні янына қайтқаны да жоқ дей. Айтырға керек, Рашид. Әтияні бит алар. Аннан соң ата йұрты бит. Нешеге айтсаң да, абыйың да бит енді. Күтім сасы деп кесіп ташлап болмай бит енді. Мен зиярат терелерін ұрап қайтайым әлі. Ерек қаған егелер. Күтіп отырырға шыдамлығым жетмей. Қазір қайтам мен. Ұзақ ермайын, Рашид. Ашны күттірме. Егетінің асылы шушы, Рашид. Тек қайтса кетсе, бір қадыр ек өзіне. Өге баларында бұл қатлы қақмайлар. Ей, атасы. Рашид қайтты, кетті, шуның білән бітті. Минияр мұнда қала бет. Қалқы құшаларының бірсі. Салғаласа да, әркім өз файдасын көзді табет енді. Миниярға ярарға тырша. Рашид, ол ауы білән арасын үзген кіші. Ярым ұрыс кіші енді. Здорово желаем! Можныма? Ашық ишекте 4 яшлы қызы Мінираны көтәргән Миниярның зур гәүдәсе басып тора иде. Можно. Кірәйді. Түрдән үт. Әйдік, Минияр. Брат минем родной, мындамы? Как ол? Живой? Живой. Әлі генә зират ягына төшеп китте. Хәзер әйләнәм диде. Минияр кызмаша иде. Утырышып өлгермәделәр, такта капка ачылып ябылды. Әнә, гомер үзем булыр. Кайтты. Рашид килеп кергәндә Минияр аяк өсте хуҗа куйган аракы шешәсен ачып булша иде. Бер кемгә дә карамыйча, бәлле рюмкага аракыны куйды да үзе генә эчте. Сусаган иде ахырсы. Ну как? Здорово. Как она, жизнь-то? Ну, зачем молчать? Иметь сен как-никак абзыкшы. Мен сен красивый глазаларны күп күргән. Плевал мен оларға.
Әйдәгез, жігітлер. Отыршығыз. Ашық, ішек. Бір туғандар бетсіз. Әйдәгіз, отыршық. Кел, қызым. Отыр, әтең алдына. Парок, сәрсі бет менің қызымның. Мына, су біләгді кәкірі. Иғылып, кәкірі туланы. Менде бит огромный отцовское горе. Қайғы бек ауыр менде. Баралы қызым, түшәлі. Бұл вилка шәнішкі білән буғазыңа жеп бәрім бі? Гурлыңа. Қозғалып қына қара орныңнан көрішсің нәрсе болғанын. Әметті өкіндегі кібік ішіп ұйықламаған. Еш, жіберем, запырсты. Қырлап, шушында жан берсің. Ну, қозғал. Неге қозғалмайсың? Seni asağın əti, topqan əni, ikisi də duraklar. Мен бүгін высказал обетом ikisine de. Для храбрости ертен азырақ салған едім. Ну и получи алар ikisi de меннен правду матку. Төкінні, нәрсе үшін қинадың мені йоқлаған жерімнен? Ну кто сені қинады? Мен ме? Сен, ты что? Бабаң білән сен мені қинадыңыз икәуләшіп. Мен сені уятағына башлаған едім. Бабаң как сәді кетіріп соқты меңа. Алдама, бабай мұншада еді. Сен мені йоқлап ятқан жерімнен қины башлағаш, улы Марат жүгіріп, аны барып мұншадан алып шыққан. Бабай бит штанда кимеген еді. Ну и что? Мұншада болса. Сен қышқырып келіп кірген бабайға соққанда, мен тұрып үлгірдім. Ну и что? Неге қинадың мені? Я, что ли? Сен бил, чтобы ты, гад, больше менің рұқсатымнан башқа үйден шығып кетпәсін деп бил. И буду бить, сволочь. Мені ташлап кетіп, әбилеріне барып ұйықлаған. Ух ты! И правильно сделал, что тебя бил. Так и будет цена. Десять тогда. Запомни, гад. Сені убить надо было. Не успел. Тұрып үлгірдің. Миымны тегенсің. Миым бұрылмай. Бик шабит тұрып, бергелерге керек болғанда бет. Сон қазір. Мен бет сеңа тырнақ білін әші етмәдім. Әтияни қақында ойлап үлгірдім. Бұлдырға шығарып аттым мен сені. Ансы болды. Сен соқтың миыңа. Бабаң тұтып тұрды. Сен соқтың. Понимаешь? Сен сволочыларсыз ikigizde. Анда мен сенің мойныңа соққан болсам, бүгін сен мұнда отырмас едің. Қайда болар едім? Больницада, Яйсаның моргында. Ну қара, мына еріндеріні, көстіплерін. Твоя работа, сенің оғаш түлен еткенде. Мұхтарам апа, Хабирахман абзый, шақыруыңыз, сыйыңыз үшін бек зор рахмат сізге. Яқшы жақта меңа кетерге ақсайттыңыз. Алай-болай мен атағы үрілсе, ішінің бик қатарға кетуі бар. Я емге тұрмын, я өтіргенше суғып қойым бар бұл хайуанға. Кетем мен, ғайыпләмәгіз. Мені мұның ярына шақырып, ялғышлағансыз.
Икенче көнне кичен кодаларның йортына сәрмәнә-сәрмәнә Рәшитнең су крәтисе килеп керде. Минем улым өйдәме? Мунчага киткән иде. Чыгар инде хәзер. Карт кабаланмый гына таягын алды да, кулларын таягы башына аслы-өстле салып, сүзсез генә утыра башлады. Ул улын төпчеген көтә иде. Мич янына баскан кодагые аның йөзенә карагач, тетрәнеп китте. Бабайның сукыр күзләреннән эре яшь бөртекләре агып чыгалар да аска тәгәриләр. Бүлмәдә авыр тынлык урнашты. Әнә кияү чыгып та килә диде, кодагые куангандай иттереп. Рәшит акрын гына дәште. Әти, исәнме? Исән булым, исәнме? Хәлләрең ничегрәк? Бер кигә ти хәлләр. Утыр. Ярар. Утырмасак та ярар безгә. Ярар. Әйдә. Үзебезгә кайтыйк, улым. Төп йортка. Минем йортыма. Атаң йортына. Мин исән бит әле бүген көндә. Тик менә үзеңә кул күтәреп бик начар эшләгәнсең син. Ялгыш, ярамаган эш. Бер туган абыең бит ул сиңа. Айт. Гафу итен абыеңнан. Башкача алай эшләмәм диген сүз бир. Бер туганнар бит сез. Иртәгәдән абзаң Уфага китә. Кайт бүген. Мин аңарга тырнак белән дә тимәдем. Алдый ул сезгә. Ул үзе биргеләде миңа йоклаган җиремдә. Әтисе башны юып утырган җиреннән дәшмәде. Байтак кына сүзсез утырганнан соң, ярар улым, хуш, азагы хәерле булсын. Кайтыр идең барыбер. Әниең белән мине кызганыр идең. Син китәрсең дә кутылырсың. Без бикләр дә яфаланабыз бит әниең белән. Самавыр кайнады, утыр кода, чәй эчәрбез. Бездә чәй кайгылары юк инде хәзер, кодагый. Китим мин җайлап. Әйдә улым, мине тыкырык башына кертеп җибәр. Калганын кайтырмын иншалла. Синең бер гаибең дә юк икәнен яхшы беләм мин. Күңелем белән дә, баш белән дә. Кайтмавың шушыдыр инде. Нәшмисең. Шулай карар кылган булсаң, син иртүк кит инде, иртә белән. Абзаң иләдән соң китә ул. Шырашма башкача, бик зәһәрләнде. Айни да шә. Истәл, сәке кагып йодрыклап, урысчалап сүгенә бер туктапсыз. Иң хәерлесе синең киткәнең булыр. Мин хатлар язып торырмын сиңа. Хуш хәзергә. Озатма мине. Кайтырмын җайлап. Рәшит шит капка төбендә басып калды. Күңеле тулган, елыйсы килә иде. Кемдер сүгәсе, яисә акыртып кыйныйсы килә иде аның.
Сез күренекле язучы, галим һәм җәмәгать эшлеклесе Зәки Зәйнуллинның «Ата нигезе» дигән әсәре буенча эшләнгән моноспектакльнең 3нче өлешен тыңладыгыз. Аны эфир өчен тавыш операторы Гөлнара Хикмәтуллина, режиссер Әлфинур Хисами һәм мөхәррир Рөстәм Акъегет әзерләде. Әсәрне Россия Федерациясының халык артисты Әсәр Шакир башкарды. Моноспектакльнең 4нче өлеше иртәгә 15:10 яңгырыячак. Казан сөйли. Хәерле көн, хөрмәтле радио тыңлаучылар. 15:10. Сез Татарстан радиосының якшәмбе программасын тыңлыйсыз. Әдәби тапшыруыбызны башлыйбыз. Бүген без сезнең игътибарга күренекле язучы, галим һәм җәмәгать эшлеклесе Зәки Зәйнуллинның «Ата нигезе» дигән әсәре буенча эшләнгән моноспектакльнең 4нче йомгаклау өлешен тәкъдим итәбез. Әсәрне Россия Федерациясының халык артисты Әсәр Шакир башкара. Мен 1965 елның 19 апрелендә Рәшиткә авылыннан телеграмма килеп төште. Срочно приезжай, папе, плохо, сестра. Шул көнне иртән Рәшит самолет белән Уфага очты. Шул ук кичне Уфадан автобус белән Стәрлетамакка килеп төште. Тик анда тукталып калды. Чөнки кала белән авыл арасындагы иске агач күперне язгы ташу алып киткән. Стәрлетамакта тын кунып, зур авырлыклар белән икенче көнне иртәнге 11ләр тирәсендә генә Рәшит авылына кайтып җитә алды. Әтисенең үле гәүдәсен сәкегә сузып салганнар. Аякчында ялшудан шынып беткән апасы утыра. Рәшит шинелен, фуражкасын салып, ишек янындагы чигәлде дә Сәки янына куелган урындыкка барып утырды. Мәңгелеккә исендә калдырырга тырышып, әтисенең хәрәкәтсез йөзенә бик озак карап торды. Үләр алдыннан гына сакал мыегы китерелгән, берничә җиреннән бите киселгән. Ахрысы үзе булыштыргандыр инде кырынуын. Сәңгәр күзләр инде йомыклар. Ягын яулык белән күтәреп бәйләп куйганнар. Йөзе тыныч, уйчан һәм нәрсәдер әйтергә җыйналган кебек. Әйе, әҗәлдән котылу юк. Инде көтте. Төпчек улым дип үлепләр китә торган иде. Соңгы 2 көндә тик аны гына сорашты. Тагын телеграм бирегез улыма. Алмагандыр. Алса кайтып җитәр иде диде бахыр. Инде көтте дигәч тә көтте инде. Бик ярата иде төпчеген мәрхүм. Урыны ижмахта булсын инде. Бик игелекле иде кешеләр өчен. Илаһым Кәрим. Теге колхозлар төзелә башлаган чакта ук күпме кешене читкә затып коткарып калды. Балалары да үзе күк михрибанлылар. Узак утырды Рәшит әтисе янында. Авыр, кайгылы уйларга чумды. Хәзер инде аның дөньяда иң кадерле кешесе юк. Рәшит өчен авыл белән таштырылган иң ныклы җеп өзелде. Икенче көнне җирләделәр. Зиратның нәкъ урта бер җирендә. Теләге шулай булган. Абый янына күмегез. Кыска кеше гомере. Байтак еллар узды. Әтиләре үлгәннән соң Рәшит башкача төп йортка кайтып төшмәде.
бабасына қайтты. Көп мігіде ойланса да, Миньярны ғафу ете алмайды. 1979 елны абисының 50 яшына шақырылып қайтты Рәшит. Хатыны 2 баласы белән. Шақырылган булгач, туры төп йортка кайтасы итте. Абисы 2 елга якын инде урында эшләми икән. Ишкән өчен һәм куласындагы эшләгәннәрне сүгеп кагып җәберләгән өчен аны урыннан алып ташлаганнар. 2 ел инде авылдагы Сыпытуда тарих укыта икән. Кайткан көннең 2нче көндә үк абыйсы сүз кузгатты. Сине секретарь райкома бек уважает. Районның гордосты дип сөйли торжествода. Карары. Кирәле син аңа. Сорау миңа берәр должность. Син бит инде простой кеше түгелсең. Подполковник, кандидат технических наук, ракетчик, преподаватель высшей инженерного училища. Безнең районнан мондый синең кебек дәрәҗәле кеше чыкканы юк иде әле. Так что, давай, помоги Абзаңа. Тем более, инәй, миндә яши бит инде. Мин бит аның белән якыннан таныш түгел. Ну син кер, проси за брата. Атай красный партизан, абый смертью храбрых Отечественной войнада. Ярар, кердем ди, сорадым ди. Сине урынга куйдылар ди. Я син тагын ишеп алып китсәң, ташламагансың бит шуңны. Хаманда. Но мин бит только честь твоего приезда, а былай ишкәнем юк. Завязал полностью. Ну, шамасаң, ана, Карибәдән сора. Юк, ишми абыең, ишми. Рәхәттә инде ул ишмәгәч. Менә дигән иттереп яшибез. Ишми. Миңа ышан син. Райком секретары сүзне турдан алып китте. Абыең эшә бит, Рәшит туган. Ну, эшсә, хылык ягы юк инде. Мат тайдырык халыкка. Кем ярасын инде аны? Эшеннән исем әйткәндә ник бер кеше яклап чыкса, мин аны калдырырга иде исәп. Ул бит эшүне ташладым ди. Яның сүзе. Райком бюроларында берничә тапкыр җиңнәре белән күзләрен сөртә сүз бирде ул. Җылый. Ташлый алудан узган ул. Гафу ит, тура әйткәнем өчен. Узган. Шулай да тагын соңгы тапкыр сынап карагыз инде. Мин бит сезгә бер кайчан да үтенеч белән кергәнем юк. Бу кирүем беренчесе һәм соңгысы. Абый бит, аңлагыз. Ярар, Рәшит. Химизация дигән оешма ачабыз. Җиргә ашлама кертә торган. Шунда управляющий кирәк. Бар иде берничә кандидатура. Абзаңны куярбыз. Тик бер шарт белән. Нинди шарт? Әгәр абзаң тагын ишеп китсә, без аны ул урыннан чыгарачакбыз. Инде ишмәс дип уйлыйм мин. Минемчә син бик ялгышасың. Күп күрдем бит инде мин андыйларны, күп. Ишеп китсә, без аны урыннан алып ташлаганда, мин аңарга әйтәчәкмен. Сине урыннан алып ташларга энең Рәшит кушты дип. Ишкәнең өчен дип. Бүлмәдә авыр тынлык урнашты. Секретарының түгәрәк йөзендә мыскыллы елмаю чагылды. Абый дип кергәнсең икән, әйдә. Син дә азрак ал үстеңә җаваплылыкны. Я? Инде хәзер ни диярсең? Шартыгыз бик гади түгел инде. Шулай да мин риза. Куегыз, эшләсен. Килештек алайса. Иртәнге 8-гә кирсен абыең миңа. Соңламасын. Соңламас. Сусаган инде ул зур эшкә. Ишмәсә, эшли белә ул. Азрак
мактап та җибәрсәң, китә инде. Рәхмәт сезгә. Минем үтенечне кире какмаган өчен. Абыеңны кайгыртып кергәнсең. Молодец. Ат синең урында башка эңкәш булса, кирмәс иде. Ну ярый, бар. Исән булыгыз. Сау бул. Үйләренә кайткач, нинди шарт белән райком секретарының риза булганын Рәшит абыйсына сөйләде. Энесен тыңлап бетергәч, Миньяр аңарга уң кулын сузды. Держи вишны. Спасибо огромный. Спасибо, брат. Ачу. Больше булмаячак. И сиңа не придется краснеть за брата своего. Да. Будем работать. Спасибо. Ике ел тулып килгәндә, Миньярны тагын эшеннән алып ташладылар. Сәбәбе элек иде. Эшләгән халыкны сүгә, кулда күтәрә икән. Шул елның пичрак көзендә Рәшит авылына кайтып төште. Әнисе авыр хәлдә ята иде. Рәшит кайтканның икенче көнендә авыру ана күзләрен ачты. Бек озак иттереп, сәке янында урындыкта утырган Рәшитне карады. Аннан соң гына кирпекләре селкенеп китте. Ике күзеннән дә яшь бөртекләре килеп чыгып, җыерчыклы битенә кирип югалдылар. Ана күңелсез генә елмайды. Аллама, мең шөкер. Төпчегемне күргән насыйп итте. Рәхмәт, балам. Кайткансың. Ике көн узгач, мендәрләр белән уратып алынган ана сәкедә утыра иде. Улы кайткан көннән ул төрлегә таба китте. Тик моны Миньяр да, хатыны да көтмәгәннәр иде ахырсы. Чөнки ана терлә барган сайын өй эчендә киеренкелек артканнан артты. Ну, инәй, как дела? Живем? Живем, сынок, живем. Хорошо, живем. Шулай деген, Маргуба карчык. Живем деген. Ölməsin. Живи, мен әйткәч. Кай арада салып талдың әле син? Әйлә илаһым. Яңа тордың бит әле син, яңа. Кая эшереп тасың син ул шешәңне? Не шуми, хатын. Кайда тотканын тебе не надо знать. Да, шаулама. Ата киттем чыгып. Погранвойскадагы улым янына. Син беләсеңме? Минем улым барын, а? Погранвойскадагы хатыннан, а? Хатыны чиләкләрен шалтыр-шалтыр китереп, өйдән чыгып китте. Тор, полковник. Тор! Абыйың әйткәч. Тор! Син виноват бит минем безработный булганга. Да, син затоптали меня, боевой комиссарны, и брат родной, оларга ярдәм иткән. Абый, сине эшеңнән чыгаруларында минем ни катнашым бар? Шуны ачыклап әйт әле миңа.
хатыны шешереп düştü. Min yar, sileme. Baribir anlamıyor ol. İşlegen karasın, yırsın şul halinde, sileme. Niye silemezke? Aytınız, kalmasın. Min bit şit kişi tugul. Bilirge tiyiş, nindi karaş ikenligin. Senin dünyaga bütünley kilmegenin kişiler için elbettirek bulur idi. Naprasını tuturgan seni, anan bu dünyaga. Biz seni karşı alabız, ötelene. Kuldan kelgençe kadirlep kunak itemiz. Sen türkü bukmuşsun bir tuğan abzanını, yünsüz. Nişe gitip buklayım indi, anlatınız. Sen bir sekreter raykomga aytkansin. Abi işe urundan alıp taşlağız deyip. Kim? Şulay deyip sileyindi. Nişlep min şulay deyip aytayım indi. Ne знай. İşten çıkarganda sekreter raykomu özü şulay deyip aytты. Ağırdan sıra şanmasan. Üstel ardında ağır tınlık ornaştı. Raşit nerse aytırga, ne uylarga da bilmeydi. Hayda, tuttuk. Көрмәгәнеңне миннән күр. Әнini карыйм. Үзеңне кунак итәм. Син свинью превратился. Ошаган табанга җип бәрәсең. Юк. Ишмим мин. Мондый гайбәт. Юк сүзләрне күтәрә алмыйм мин. Син барсында алдап, бутап сөйлисең. Менә хәзер инде мин аңладым инде. Нәрсә аңладың икән инде син? Сине минем үтенеч буенча химизациягә управляющий итеп куйганда, райком секретаре миңа шарт куйган иде. Абыең яңа урында тагын ишеп китсә, синең белән килешенгән буенча алып ташлыйбыз дигән иде. Ул шартны мин сиңа әйткәч, син бит бетте. Ишене бөтенләй ташлыйм дидең. Хатының içmeyin dol küpten deyip beni şandırılık edip siledi. Ya, işinizde Türkleri ikiniz de. Nindi vağdalar, nindi sözler bildiğiniz bana. Şulaydır aksu. Bergen bizdir, elle kaya. Vıdılmış. Өзіңнің işkişiligin arkasında tağın işten kuğanların yaşırı için buna bu gaybetini uylap çıkargansın. Bir tuğan enkeş sekreter raykomga aytып, meni işten çıkarttı bitti. Hazır min безработный. Şap yangırı bit, ha? Ладно, көп білесің, Татайда. Сенсің, абай кіші бит. Азғына да ұяла білмесің нейсің. Ол арақы шул қатлы кішіліміне. Ұялмын мен, и не стыдно меңа. Безработныйның ненде ятып оларға тиіш. Давай, барынданып, и бар, кір секретарға. Меңа руководящий іш sıra. Сен қазір полковник, гордость района и так далее. Да, ол сені уважает битінде. Сенің кебек ішуден тоқтай алмаған кіші үшін мен башқаша сұранмайм, кірмейм де, ермейм де. Ташла шуыңны и басты. Енді 30 жылдан артық армиядан қайтқаннан берлі ішесің бітсейін. Тоқтағаның yok. Не твое собачье дело. Я старше мында. Понял? Понял. Ну и заткнись, полковник сраный.
91 ел. Май азаклары. Сәкедә авырып яткан ана улы Миньярны үз янына чакырып алды. Миньяр, балам, мине тыңлады. Анда, Казан каласында, мәйданда. Энең, балам, Рәшит, аш утыра. Төпчегем, балам минем. Ла илаха илlallah, ey ilahım gınam. Бар казаннарына, ашарына илт, бәбекәймә. Бигрәк бәхетсез булды арагызда. Бар зинһар. Соңгы үтенечем сиңа. Энең бит. Аштан үләди бит. 10 көннән артык ди бит. Алла. Ул бит әни ашарына булмаганга түгел, үзе теләп ачлык игълан иткән. Ельцинга каршы. Сөйләмә юкны. Кеше үз ирке белән аш утырмый. Бар, тыңла сүземне. Күреп, хәлен белеп кайт. Торырга урыны булмаса, монда алып кайт. Атасы нигезенә. Төпчек бит ул. Иң бәләкәйегез бит. Хатыннан да чыгып китте. Ярар. Ят тыныч кына. Нока бук булыр дисеңме? Ят. Мен 991 ел июль азагы. Миньяр, балам, утыр әле яныма. Бану апаң килгән иде. Казанда чыккан гәҗитне алып килгән. Энең Рәшит бит машинада аварияга юлыккан. Сул кулын иңгәткән ди Бану. Бар идең Казанга. Барып, хәлен белеп кайтыр идең ичмаса. Балам, пенсиямны бирәм. Ярар. Барырмын. Ят инде тыныч кына. Операциядән соң Рәшит апасына Уфага шалтыратты. Апасы сүзне кыска тотты. Рәшит, туганым, әнинең хәле бик авыр. Мин сине кичәдән бирле эзләтәм Казанда. Таба алмыйлар. Мин апа больницада, операциядә яттым. Хәлең ничек? Йөрисеңме? Йөрим. Бик тиз кайтып җит. Бу юлы тора алмас ахырсы. Сине нык көтә. Мин бүген авылга китәм. Мин иртүк самолет белән чыгармын. Кич 6-га мин алырга машина җибәрегез. Абый гайт, машинасы белән килеп алсын. Яисә Мәҗиткә я Рауилгә әйтсен. Маратны булса да җибәрсен. Алайса, иртәгә кайтып җитәсең инде. Әйе. Исәнлегең ничек? Юлга чыгарлык. Икенче көнне кичке 9-лар тирәләрендә генә Рәшит Стәрлетамакка автобус белән барып төште. Тик аны автовокзалда каршы алучылар юк иде. Машина эзләп карады, таба алмады. Шунда бер татар таксисты: "Син абзый, вакыт сарыф итеп юк белән булышма. Берәр җиргә кирип кун да, иртән хәерле сәгать белән чыгарсың юлга. Бик йончыган күрнәсең. Кулыңны нәрсә эшләттең?" "Аварияга легеп сындырган идем." "Бик кирәк идем ни кайтырга. Әни авыр хәлдә." "Алай. Әйдә, миңа кирип кун. Иртән 7-дән чыгып китәрбез." "Рәхмәт, туган."
Мин китим инде. Юлда бер нәрсә очрар әле. Иртәнгә кайтып җитәрмен, атлап булса да. Мин абый ярдәм итә алмыйм инде. Гафу ит. Исән сау йөре. Кунар идең шулай да. Рәшитнең юлда берәр машина очрар дигән өмете бар иде. Тик ул акланмады. 15 чакрым утырып барды да, калган җирен җәяү төне буе атлады да атлады. Иртәнге 5ләр тирәсендә борынгы чишмә янында туктады. Аякларын салкын чишмә су белән юды. Биленә кадәр чишнеп, салкын чишмә су белән ныклап юнды да, сумкасыннан алган сөлге белән тәнен кызарганчы сөртте, ышкыды. Тешләрен чатнатып, салкын су эчте, башын чилатты. Сәгать 7ләрдә үзләренең тыкрыкларына килеп керде. Тыкрык пычрак һәм юш иде. Йөгер, туганым. Әниең китеп бара. Куллары суына башлады. Йөгер. Ясин чыгалар. Соңнан исәнәшербез әле. Йөгер. Ана телдән калган иде инде. Сәкедә диварга терәтеп салынган ястыкта ярым утырган, ярым яткан хәлендә гышлап тын алып үлем белән тартыша. Пияллана башлаган күзләре бер ноктага текәлеп туктап калган. Маңгайына, битенә вак кына бөрчек тирбәр чыккан. Тик сул кулының бармаклары гына бер йомарланалар, бер язылалар. Әни, мин, улың Рәшит. Кайттым, әни. Рәшит мин, улың, әни. Ана гышлап тын алуыннан тукталды. Күзләрендә якты нур пайда булды. Тик шунда ук сүнә дә башлады. Рәшит әнисенең сул кулын үзенең кулына алды. Кул боз кебек салкын иде. Әни тамагына зур тир килеп тыгылды. Күзләре яшь белән тулды. Ананың бармаклары аз гына кыскан кебек хәрәкәт ясадылар. Туктадылар. Иреннәре аз гына кыймылдаганда итте дә ябылды. Тагын ачылды. Ананың ике күзеннән ике бөртек яшь тәгәрәп чыкты. Күзләре төбендәге җирчыкларга кереп югалды. Ана авыр итеп тын алырга итте дә булдыра алмады. Күзләре пиялланып тына башлады. Башы ике тапкыр тартышты да уң як кул башына акрын гына ауды. Ана жан тәслим кылды. Әнисенең суынган кулын тотып, Рәшит сәке янында озак басып торды. Күзеннән аккан яшьләргә ирек биреп, тавышсыз тынсыз гына байтак елады. Арттан кемдер сакланып кына ике кул башыннан кычаклады. Әйдә, туганым, эштеңне сал, чишен, юын. Каяндыр йөреп Миняр кайтты. Ну, приехал. Да, әйбәт, кайтуың. Әни китте бит Миняр диде, зур апасы елап. Ладно, все там будем.
ананың үле гәүдәсен ипләп кенә күтәреп, җәймәгә салдылар. Җәймәнең 4 почмагыннан 4 баласы тотып, күтәреп, ананы олы якка алып чыктылар. Тактадан ясалган урынга асалы палас җәеп, шуның өстенә салдылар. Гомере буена эшләп барган кулларын гәүдәсе буйлап сузып салдылар. Әбиләр кыйбла ягына тилешеп утырдылар. Утырышкач, берсе әйтте: "Я, Галия, син башла инде." Ишен сагышлы моң белән тутырып, йөрәкләргә дава булып, Галия апа ясин чыга башлады. Әйдә, туганым, чәй эчеп чык. Аннан соң абый белән зиратка урын карага барырсыз. Бүген 2-гә кадәр күмәргә кирәк икән. Йоласы шулай. 2 бер туган зират ягына атлыйлар. Һәрберсенең үз уе. Инде хәзер әниләре дә юк. Рәшит өчен әнисенең үлеме бигрәк тавыр. Авыл белән бәйләп торган соңгы җеп өзелде. Абысына да, җиңгәсе Кәрибәгә дә аның инде бөтенләй кирәге юк. Әнисе исән чакта кайтуның сәбәбе бар иде. Әни янына. Әниләренә әтисенең кабер янында урын таптылар. Әнисен күңеп кайткач, Рәшитнең атасы йортында тагын аз гына булса да торасы, яшисез килде. Аның йөрәгенә аз гына булса да ял кирәк. Шак кына кадәр туганлык игътибары кирәк. Ул Казан урамында син нәрсә дип аслыкта утырдың инде? Шул хәтле дәрәҗәң белән. Урыс Ельцин Татарстанда президент булып сайланмасын дип. Ничә көн утырдың инде? 12. Бер тапкыр да ашамадыңмы? Юк, сугын ачтым. Шуннан нәрсә булды инде? Татарстан халкы сайламады Ельцинне президент иттереп. Шуннан. Нәрсә шуннан? Татарстан сайламады да инде Ельцинне. Чего добились? Татарстан азатлык өчен көрәш әле башлана гына. Без беренче булып үзебезнең көчне күрсәттек урысларга. Ана безнең арттан чеченнәр кузгала башлады, якутлар. Көрәш әле башлана гына. Ачлыкта, митингларда көрәш усуллары. Беренче адымнар гына. Киләчәк еллар Татарстанның, Башкортстанның азатлыгы өчен көрәшләрдән торачак. Син Башкортстанны не трогай. Понял? Живешь в Казанда и живи. Мы давай сопливых обойдемся. Понял? Җитте сиңа, тукта. Үзе дә беләдер әле. Не истеме дип тыгыласың? Эй, шушыны. Икегезгә дә җитәр. Күпчәсез. Кәрибә өстәлдәге яртылаш буш шәгә үрелә. Куйырна. И пошла ты отсюда. Барбар. Ит китер табынга. Көрмисең мени, минем любимый братишканы сыйлаганны. Әйдә, Рәшит, тот. Әти-әнине искалык. Пусть земля им будет пухом. Мамык дигән сүз инде ул. Пух дигәне. Тос алдыннан бер вопрос бирергә иде. Конечно, син рөхсәт итсәң, биреп кара. Сорау мондай. Как син дальше жить собираешься? Белмим. Хатыныңны ташлагансың. Почему ташлагансың? Билгесез.
Хатын турында мен сиңа жауап бердім бит инде. Синең Давытларга шамыйм мин. Не может быть? 60-ка җиткәндә хатын ташламыйлар. Менә мин ташламыйм бит. Потому что безнең Кәрибә белән любовь. Любовь. Сен шуны аңлыйсыңмы? Любовь. Аңладым. Ә бездә бетте ул любовь. Минем хатын ягыннан ул булмаганда. Но сездә зур ул любовь дигән нәрсә күреп торам. Син зря елмаясың. Да, плакать надо сиңа. Япа-ялгыз калдың картлык көнеңдә. Малай монда кыз тегендә, үзең урамда калдың. Эй, шушының. Сиңа нәрсәгәнең тормышы да аның эшләре нәрсәгә? Әллә нәрсәләр эшләсен, әллә кемнәрне ташласын. Нәрсәмә дип кенә тыгыласыңдыр инде синең. Син, Катя, молчи. Молчи, ирен сөйләгәндә. Молчи! Хәзер кая яшисең син? Кая? Хәзер кайда яшисең син? Бер бүлмәдә. Кешенекеме? Кешенеке? Хатынга калдырган 3 бүлмәле фатирны бүлеп, нигә бер бүлмәсе алмыйсың? Фатирны бит сиңа бирделәр, суд иткәннәр имеде. Ул фатирда минем кызым, оныгым, кияү яши. Бүлмә алып дип мин кызым белән, оныгым белән судлашыйммы инде хәзер? Всю жизнь син дурак булдың, әле дә дурак. Менә нәрсә бу? Син миңа ярдәм итә алмыйсың, шулай бит? Да, на меня не рассчитывай, ты прав. Ул ярдәмне мин синнән сорамаячакмын да. Шунлыктан туктатыйк бу сөйләшүне. Сиңа да миңа да шулай әйбәтрәк булыр. Ладно, согласен. Ты прав. Килештек. Син на меня не рассчитываешь. Спасибо. Айда, җибәрик моны. Синең путь дорог өчен. Исән сабарып җит Казаныңа. Шталтрат. Онытма. Тут ата йорты, атаң нигезе. И родной твой брат тут живет. Итеп нигезне саклый. Киттек әйдә. Икенче көнне иң беренче автобус белән Рәшит юлга чыкты. Таш кыймалы зиярат янынан узганда йөрәген нәрсәдер каты итеп кысып алды. Авыл белән булган соңгы җипләр өзеләләр иде инде. Әнисе үлгәнгә 2 ел тулып килә иде. Июнь башында Рәшит Уфага кичә апасына телефоннан шалтыратты. Апа, мин 60 яшымда авылга кайтып төп йортта әти нигезендә уздырга теләгән идем. Туган тумачаларны берничә пар дус-ишне җыеп, үзебезнең йортта гына уздырырга абый белән Кәрибәдән рөхсәт сорады. Акчам җитәрлек минем. Аларга зыян килмәс ул яктан. Авырлыгында төшермәм. Үзем генә кайтам. Бер кешендә юкмыни? Юк. Атна сайын хатының шалтырата миңа. Сине кайтсын ди, гафу итәм дип бит туганым. Ул эш üzülгән. Биткән инде апа. Тырышлансын, яшәсен үзе теләгәнчә. Эй, туганым. Ярар, җитәр ул турыда. Син минем гызырны үтә инде. 2 көннән Рәшиткә апасы шалтыратты. Абыең бик тә куанды. Синең шул юбилейыңны ата нигезендә уздырырга карар кылганыңа. Үзем бер сарык суям, аракысын да алам. Кирәк миңа акчасы да берни дә ди. Менә бит, туганлык нинди була? Безгә дә вакыт инде ди. Туганнарча яхшы итеп, матур итеп яшәргә ди. Рәхмәт апа. Сиңа да, абыйга да. Кайт туганым, кайт. Бар да әйбәттәнә, 1000 шөкер Худайга. 10 июльдә Рәшитнең туган көне иде. Ул
3 июльдә авылга кайтып төште. Кайтып кереп, исәнлек саулык сорашты да, Кәрибәгә төргәге белән акча тоттырды. Менә акча, Кәрибә, 150 мең. Минем 60 яшьне уздырыйк. Монсы җитми башласа, акча миндә тагы бар. Кит, җитмәскә тагын. Шул хәтле акча. Кая тотып бетерәсең аны? Августта миңа да 60 яшь тула бит. Гадоклар синең белән. Миндә 33 елга бит инде. Әйдә, утыр. Өстәл әзер. Ана авыйың көтеп тора. Табынга ишәү генә утырыштылар. Абыйсы телевизорны сүндерде дә, суыткычны ачып, бер ярты алды. Әйдә утыр. Берне җибәрик әле. Җайлап кына сөйләшеп, туганнарча утырып, 2 рюмка арак эчтеләр. Өстәл мул иде. Абый да картая башлаган ахрысы. Миннәр чыннан да соңгы 2 елда бик ныклап бирешкән иде. Бите, маңгае җирчыклар белән капланган, күз төпләре шешенеп, салынып төшкән. Башында чәчләре кыйлып, тиресе ялтырап тора. Рәшитнең йөрәгендә ниндер кызгану тойгысы дулкын булып үтте. Сәләтле кеше үзе. Гомерен ишү белән әрәм-шәрәм итеп үткәрде. Исәнлеген дә бетерде. Әйтим әле, калмасын. Без Кәрибә белән икәү киңәштек тә, сиңа үзеңнән генә сөйлә. Бер мине катыштырма дидем бит мин сиңа. Короче, булай. Быелның май урталарында без Казаннан хат алдык. Эй, шушының, мин алдым дип сөйлә. Нәрсә дидем соң мин сиңа әле генә? А? Ну, заткнись ты, а? Әйдә, тоттык. Туктала абый. Ичмичә генә сөйләшик әле. Шулаймы? Шулай. Ну, мин җибәрим әле. А син как хочешь. Бер йотуда рюмканы бушатты да, бик озак итеп ит чәйнәде. Я, нәрсә син? Гомерең буена ач утырган кебек ашап туя алмыйча чәйнисең. Әйтә сүзеңне, тыңласын Рәшит. Короче, булай. Мин Казаннан хат алдым. Обратный адресы күрсәтелмәгән. Так вот, анда булай дип язганнар. Үрелеп, шишәне алды да, рюмканы тутырды. Күтәреп йотты. Я, син нәрсә инде? Балалый алмаган хатын кебек яфаланасың, сөйли алмыйсың. Рәшит таргандыр, ятыйк, сөйлә тизрәк. Так вот, язганнар синең турда. Әгәр энең сәясәттән туктамаса, митинглар белән җитәкчелек итүне бетермәсә, синең Дәминов Миньярның өен шартлатабыз дигәннәр. Ә үзеңне, то есть инде мине, хатыныңны суябыз дигәннәр. Кызларыңны кишлибез, оныкларыңны да юк итәчәкбез дигәннәр. Аракы салырга теләп, шишәгә үрелде. Ну тот, ичтек әйдә. Ичмим мин. Сөйлә бетер инде. Ну как хочешь. И вообще, синең айырган хатының безнең өчен синнән кадерлерәк. Чөнки ул синең кебек җырма түгел. Ну син абзый кеше кызма инде. Мине мәсхәрәләмә инде. Начармы, яхшымы? Бер туганнар бит без. Аннан соң бит без синең белән исеркләрдә түгелбез. Бар азрак, тик күп түгел. Ну син үзеңә каралайса. Хатының Кәрибәнең яшьлек подругасы. Син дип без аны ташламаячакбыз. Обижать итмәячәкбез. Ул шушы көннәрдә кайтырга тиеш. Үзләренең төп йортына, кунакка. Так что уйла. Нәрсә эшләргә ул кайтуга? Ну ул кайткач, син бит монда да яши алмыйсың инде. Ярар. Уйлармын.
ул миннән якынрак икән, шулай булсын. Ансы инде сезнең проблема. Минем сиңа бер генә соравым бар. Нинди сорау? Әйт. Кая ул хат? Нинди хат тагын? Казаннан килгән хат. Мин аны Салават шәһәренә КГБга җибәрдем. Әйе, КГБга. Салават шәһәренә КГБга? Әйе. Стәрлетамак КГБсына җибәргән булсаң аңлашыла. Салават шәһәре, ул бит бөтенләй тискәре якта. Нәрсәгә ул хат сиңа? Казаннан килгән аноним хатны КГБга җибәрүнең максаты нәрсәдә иде? Юк, хатны нинди максаттан җибәрдең? Минме? Син әлбәттә. Минме? Абыйсының битен бөрчек тир басты. Куллары калтырый иде. Күзләре аларып чыкты. Зур йодрык белән бар көченә өстәлгә китереп сукты. Тарелкалар, кашык чәнчекләр идәнгә чыктылар. Йодрык тагын сукты. Тик Рәшит утырган урыннан кузгалмады. Кәрибә дә кузгалмады, тормады, тавышын чыгармады. Говно! Допрос с меня снимать! Вон, минем имнан, пошел ты! Ах, сволочь! Бирми сиңа хатны да, КГБны да! Скоро утыталар сине барбер төрмәгә, изгенияш там! Шул була сиңа Татарстанның суверенитеты! Революционер сраный! Пошел, минем имнан, вон ту! Тур, бар чыгып кит хәзер үк. Бу минем йорт. Атаң йорты юк монда да. Башыңны ярмас бүрен. Рәшит урыннан торды. Ул бик тыныч иде. Син акырма. Мин китәрмен. Тик син онытма бүгенге кичне. Бу бит безнең икебезнең бергә булуның соңгы мизгелләре. Азактан үкенерсең. Соң булыр. Да ты пошел отсюда! Пошел вон! Әнә курткың. Сумкың да шунда, әнә идәндә, акчаларың да шунда, барсы да. Үпкәләп булышмада. Бу бит инде чыннан да атаң йорты түгел. Абзаңныкы бу йорт. Рәшит курткасын, буш сумкасын кулына алды да ишеккә атлады. Ишек төбендә бер генә мизгелгә тукталды. Хайваннар икәнсез. Икегез дә хушыгыз. Ишек алдында караңгы һәм шыбыр килеп вак кына яңгыр ява иде. Рәшит сумкасын болдырга куйды да кабаланмый гына курткасын киде. Сәдәфләрен каптырды. Капка төбенә чыккач, Рәшит тукталды. Башын иеп, урамның, туган авылның төнге тавышларын тыңлап, азрак басып торды. Чөнки ул яхшы белә. Ата йортының капкасы аның артыннан бөтенләйгә, мәңгелеккә ябылды. Сез күренекле язучы, галим һәм җәмәгать эшлеклесе Зәки Зайнуллинның «Ата нигезе» дигән әсәре буенча эшләнгән моноспектакль тыңладыгыз. Аны эфир өчен тавыш операторы Гөлнара Хикмәтуллина, режиссер Әлфинур Хисами һәм мөхәррир Рөстәм Акъегет әзерләде. Әсәрне Россия Федерациясының халык артисты Әсһәр Шакир башкарды.